Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Менә университеттән килә алмасаларда, хәзерге вакытта Ижаудан һәм Башкортстаннан килгән кунакларыбыз булырга тиеш. Алар булса, әйдәгез сәхнәгә күтәрелегез әле. Килеп җиттеләрме? Бар, әйдәгез үзегез сәхнәгә. Безнең кичкенә генә бүләкләребез бар сезгә. Әлбәттә, исемнәрне атап китим әле, хөрмәтле кунакларыбызның. Башкортстан Республикасыннан Әхмәдишина Алина Илдус кызы. Рәхмәт күрәтен сезгә, Фәнсин кызы. Омск өлкәсеннән Гафарова Сара Машин кызы. Урамшин Әсхәт Газиз улы. Чумарова Тәхилә Алимулла кызы. Удмуртия Республикасыннан Вәлиева Гөлнара Рәшит кызы. Галиева Лилия Әбүзәр кызы. Исхакова Гөлфия Захид кызы. Нуриева Илюса Шамил кызы. Рәхмәт әгез. Рәхмәт әгез. Хәмәдез сәхнәдә эшләгез. Сезне алкышларыгыз файда. Шушы Татарстан халкын әле бәлки Казанга беренчесен килүгездә кайсы берегезнең әйдәгез сезгә сүз бирәм. Исәнмесез? Кадерле милләттәшләр. Мин бу юлы мин Удмуртияның Воткинск шәһәреннән шагыйрә, язучы. Бирегә беренче тапкыр килүем марафонга. Бик теләп катнаштым. Иң беренче бик курыкканым. Аннан соң күңел үсеп китте, карым кызларның шу хәзер дәртләнеп язганнарын. Аннан инде Раил белән гел аралашып тордык. Шуның өчен ничектер күңел күтәрелеп китте. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә шушы туган телебезне күтәргән өчен Раилгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Без бик шат, мин уйлыйм, киләчәктә безнең менә хәзер 4 кеше, киләчәктә әле безнең тагын да күбрәк булыр дип уйлыйбыз. Рәхмәт барыгызга да бик зур. Анышларыгызга зур рәхмәт белдерәм. Рәхмәт әйтәсез сәхнәгә, залга. Татар әдәбиятына булган мәхәббәтегез өчен сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр? Мин Уфадан килдем. Әдәби марафонда беренче мәртәбә генә катнашам, шулай ук бик зур рәхмәт оештыручыларга. Әдәби 10-нчы әдәби марафонның бүгенге көнгә халыкара туган телләр көненә туры килүе аеруча әһәмиятле дип уйлыйм. Халкыбызның бөек мәгърифәтчесе, күренекле мәгърифәтчесе Каюм Насири китап ул бакча, ә андагы язулар шул бакчаның гөлләре дип язган иде. Киләчәктә дә шушы илаһи бакчаның асыл гөлләре зиһенебезне, рухыбызны байытып торсын. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хәзер инде тантананы дәвам итәбез. Тантананы менә дәвам итер алдыннан статистикасы белән әйтеп китәсе килә. Инде күбегезнең кулларыгызда бүген кергәндә алгансыздыр. Нык менә шушы 10-нчы юбилей марафон өчен башлап җибәрдек. Миллион татар дигән журнал без инде киләчәктә меңләгән генә түгел, миллионлаган татар, шулай татарча китаплар укып, балаларына, аналарына безнең әдәбиятны, телне саклап калдырдылар дип ышанып калабыз. Статистикага килгән чагында 1082 кеше хәзерге вакытта шушы марафоннан финалына чыкты. Һәм әйтәсе килә, 307 мәктәп укучысы 6 яшьтән алып 16 яшькә кадәр. Безнең барлыгы 3 балага 6 яш, алар Биектау, Саба һәм Түбән Кама районнарыннан. Иң өлкән апа безнең Лаюш районыннан, аңа 72 яш, шулай ук безнең әле Актаныштан 71 яшьлек апабыз бар. Шуңа күрә чикләр дә, бернинди чикләр юк. Чикләр бар тик безнең башыбызда. Һәм шулай ук әле марафон белән таныш булмаган районнар да бар.
Белеумчә менә Югарстан һәм Алексейск районында безнең татар әдәбияты белән бик кызыксынмыйлар. Һәм шулай ук инде катнашучылар саны аз булган районнарда бар алар берничә. Хәзер әлеге марафончыларны сәхнәгә чакырыйк. Менә алар үз районнарында сирәк булсалар да, үз кешеләрен куеп, менә шушы ярышта катнаштылар. Без исемнәрне укый торыйк. Сез инде, хөрмәтле дуслар, сәхнәгә тиз генә күтәрелә барыгыз. Иң беренче итеп Яңа Чишмә районыннан Жавалиева Зөлфия Сәубән кызын чакырабыз. Менә бу инде районнар, бу районнардан 1, 2, 3, 4, 5 кенә кеше катнашкан районнар. Безнең киләсе марафончыбыз ул Ютаз районыннан. Хусаинова Лилия Тәксин кызы. Чистай районыннан Шәрифуллина Альмира Инзил кызы. Камутабах районы Зиятдинова Венера Госман кызы. Ахсубай районы Дәүләтшин Илхам Исмагил улы. Сәхн шыгыл сәйдер дилеле. Чүпрәле районы Хусаинова Юлия Герман кызы. Юсупова Миляуша Зефер кызы. Тәтеш районыннан Галимова Гөлчәчәк Садыркин кызы. Шәмсетдинова Разия Әнвер кызы. Спас районы Әхмәтҗанова Айсылу Миннәхмәт кызы. Нигматуллина Люция Самат кызы. Рәхим итеп әйтәгез, әйтәгез, күтәрелегез сәхнәгә. Исеме яңгыраган безнең хөрмәтле кунакларыбыз. Район исемен әйтергә торып баса аласыз. Нұрғат районы, Нәбиуллин Наил Әнәс улы, Самарханова Венера Әдип кызы. Әлки районы, Ғиниятова Фәридә Самат кызы, Зарипова Илюзә Илдус кызы, Кашапова Рузия Илдус кызы, Ярулина Әдилә Фәнис кызы. Бүгелмә районыннан Абдуллина Гөлфия Хабибулла кызы, Каимова Фирая Галимулла кызы, Хузанкова Гимназ Илгиз кызы, Хабибуллина Гөлзира Фаиз кызы. Тукай районы, Галиахметова Энджи Рафик кызы, Исламова Земфира Насих кызы, Сайкарей Мразина Габдельбар кызы, Салимова Плюзе Мирзанур кызы, Фәттахова Рахиля Митахир кызы, Шакирова Гальфина Рәжәп кызы. Без инде кешеләр саны арта барган саен аларның фамилия исемләрен әйтә башлыйбыз киләчәктә. Алабуга районыннан Валиева Рушания, Газизова Әлфия, Гатаулина Наҗия, Тарпатуллина Рушания, Фатыхова Гүзәл, Фатхатдинова Рәсимә һәм Ханова Айгел Рәхим тегез сәхнәгә. Белгәнегезчә, әдәби марафон проекты Татарстан китап нәшрияты ярдәме белән 2017 елда башланып китте. 2019 елдан башлап проект Татарстан язучылары берлеге белән алып барыла. Бүгенге көндә әдәби марафонның рәсми мәгълүмати партнеры бар. Ул Татмедиа агентлыгы. Татмедиа агентлыгы. Хәзер марафончыларыбызны бүләкләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Язучылар Берлеге рәисе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Гаяз Исхакый исемендәге премия лауреаты Данил Хәбибрахман улы Салиховны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле әдәбият сөючеләр. Барыгызды да бүгінгі туған күн білән шын күңілден құтлайым. Бүтін Россия бойынша туған күндер өте білеміз. Әлі бүгін ерте білен күнеміздің Федерал университетте да Әмірхан Енекінің фото көргезмесі һәм инде шушы бәйрәмгә кагылышлы шаралар өте һәм инде сәгать 2-дә Язучылар Берлегендә дә бу бәйрәм дәвам итәр дип уйлыйбыз. Хөрмәтле укучым, күреп торасыз. Дөнья тәгәрмәше әйләнә. Элек без үскән вакытларда китапханәләргә кергәннән соң китаплар ит таланган хәлендә була торган иде. Алар бер кулдан бер кулга йөреп, тузып бетәләр иде. Ул китапларның төсе бүгенге көндә дә биредә утырган олы яшьтәге апаларның, кызларның күңелләрендә саклана, һәм дә ки минем дә күңелемдә. Әммә ләкин тормыш алга бара. 70 ел бикләнеп яткан СССР территориясе җимерелгәннән соң, границалар ачылганнан соң, югары технология килеп кереп, шушы интернет дигән әйберләр белән дөньябызның үсеше безнең бик күпкә алга тәгәрәде. Шуңа күрә дә телисеңме, теләмисеңме, кисәңнән чыгарган телефоннан дөньяның бөтен мәгълүматын аласың. Менә
Без, ягъни мәсәлән, мин үземне күз алдында тутам. Мин инде 2-нче гасырымны яшим, 2-нче гасырга чыктым. Шуңа күрә дә без инде бу әйберләрдән бераз соңга калып барабыз. Ә менә безнең Раил туганыбыз кеби һәм сезнең арада утырган яшьләр югары технологияны 5 бармагы кебек белә. Шуңа күрә телебезме, теләмибезме, без шушы тәгермәш артыннан барырга тиешбез. Безне дөнья шуңа алып бара. Минем нәрсә әйтәсем килә. Киләчәктә менә язучылар берлеге белән дә, бүтән бүлекләрдә дә менә шушындый яшьләр эшләргә тиеш. Шушы яшь сулышны аңлый, тоя белә торган һәм аларның сулышын аңлый белә торган кешеләр. Барыбыз да беләбез, быел Язучылар берлегенең съезды йылы. Май айында инде без үзебезнең 4 ел эшләгән эшебезгә отчет бирәбез. Яңа рәис сайлыйбыз. Менә мин сезнең күбегез белән очраштым 4 ел эчендә. Күпме укытучылар утырганда, күпме укучылар бик матур эшләде. Әйбәт. Менә инде быел май айында мин уйлыйм инде безнең Язучылар берлегенә шундый кеше килергә тиеш. Ул бүгенге көнне белә торган, шушы эшләр белән эшли торган. Менә безнең буын кешесе хәзер матур гына иттереп, үзенең әсәрләрен язып, әйбәт, яшьләргә бераз гына мудрость биреп үлчәйтсәк, шулай эшләргә тиештер. Шулай бит, Раим? Шуңа күрә дә инде шундый матур фырсат бүген миңа. Әйбәт, шушы 4 елда без бик матур эшләдек. Мин сезне бик яратып калдым. Һәм киләчәктә дә Язучылар берлегенә килгән яңа рәис белән дә матур итеп эшләрсез дип уйлыйм. Әгәр дә сез Язучылар бергә булмаса, безнең әдәбиятыбыз алга бармаячак. Ә инде бүгенге менә шушы җиңүчеләрне мин чын күңелдән котлыйм, туганнар. Китап ул безнең киләчәгебез дә. Китап ул безнең кыйблабыз да. Кыбласыз, киләчәксез милләт, милләт булып яши алмый. Рәхмәт сезгә. Менә шушылай иттереп килеп, залларны тутырып, ул гына да түгел. Менә монда утырган һәр бер кеше үзенең социаль челтәрендә бүгенге булган вакыйганы җир шарына әйләргә тиеш. Ни өчен? Татар бар, татар яши, татар бетми, татар үлми яши. Рәхмәт. Сүз аларга теләгән кеше булса, бер сүз бирә алабыз. Бер кешегә дәңгә китми торсә, бүләкләр тапшырабыз тагын. Хәерле көн. Менә китап сөюче дусларыбыз. Бүген шундый олуг бәйрәм. Беренчедән, татар теленең туган көне, һәм инде әдәби марафонның 10-нчы туган көне дип атасак та була, юбилей. Без шул фарсаттан файдаланып, менә Раил әфәнде дип әйтегендә, Тукай районыннан Тукай районы Шәкшәге бүләк итәсебез килә сезгә юбилей хөрмәте белән. Сезнең тормышларыгыз алга таба да зур тормышларга ирешергә язсын, рәхмәт ясын. Һәм инде шул телефон сезгә Тукай районыннан кечкенә генә өстәп китап кенәгәсе бүләк итәсебез килә һәм үзебезнең якташыбыз Фәндүр Сафинның шигыре белән укып китәсем килә сезгә. Күргәнем бар шундый кешеләрне, башкаларны болай сагынмам. Егетләрчә җитди горурланып, без бит, диләр, Тукай ягыннан. Паспортларга түгел, күңелләргә, йөрәкләргә уеп язылган. Мизеләдән булыр, ие, шалыдан, без барыбер Тукай ягыннан. Якташларның Тукай сине укый, бәләкәйде, бала чагыннан. Күңелләрдә сине якты җырлар, синең моңнар күздә чагылган. Күкләр әйтер шунда сурап кара, сурап кара. Идел буе халыкларыннан башканы горур шиеп әйтер алар, без диярләр Тукай ягына. Кайнар сәламләр сезгә Тукай районыннан. Рәхмәт сезгә. Зөһрә.
Ирәт аның сөз алу өчен менә кунагыбыз бар, рәхим итеп. Кызлар, чыга балагыз, пожалуйста, бүләк тәмәрәгез. Җәмәгать, бик шундый матур чара. Кызганыч Нурлаттан без бик әз, без икәү генә. Тик шулай да Нурлатлар китап укый, Нурлатлар алайына тук китап чыгара. Без күптән түгел Зәлиха дигән китабын чыгарган Гаясахинең мин аны Раил әхәмдегә бик зур рәхмәтләр әйтеп, бу китапны тапшырасын килә иде. Раил, эшем бик матур. Мондый чаралар әлбәттә милләтебезне, китапларыбызны, татарның әсәрләрен әлбәттә байыта, дөньяга таныта һәм сиңа бу эшең өчен бик зур рәхмәт. Зарахмәт. Рәхмәт әйтеп. Зарахмәт, сезнең барыгызга да әйдәгез. Кызатып, алкышлар. Зарлыгыбызга да рәхмәт әйтегез. Дөньяга хәтта сез килеп торсагыз, рәхмәтле булырбыз. Безнең әле Татарстан язучылар бүлегенең бүләкләре дә бар. Хөрмәтле дуслар, әйе, белгәнегезчә, бүген марафон 10-нчы мәртәбә үткәрелә. Һәм залда 10 марафон дәвамында безнең белән бергә булган марафончыларыбыз бар. Әйе, аның иң әлбәттә берсе син икәнен без һәммәбез дә беләбез. Раил алкышлар белән үзен әле башта. Инде калганнары да әйтеп үтик. Әйдәгез, рәхим итегез сәхнәгә безнең иң-иң актив марафончыларыбыз Антонова Нәфиса Гарифулла кызы Балташ. Әхмәдиева Йылдыз Рафис кызы Казан. Тимершина Сәвия Мәлик кызы Абас. Фәттахова Ләйса Рәшит кызы Казан. Тилметова Розалия Хафиз кызы Арша. Хакимова Гүлнара Шәрипҗан кызы Мөслим. Замалиева Гүлия Нәбиулла кызы Әлмәт. Мирзахитова Ләйлә Габделхай кызы Яршанлы. Һәм Сиддикова Гөлшат Муллаян кызы Казан. Рәхмет итегез. Әйдәгез, күтәрелегез менә сәхнәгә, үзегез үзегез, исәннәр булсыз. Әдәбият, шигърият, сөйлеше менә безнең шушы әдәби марафонда туры булган хөрмәтле дусларыбыз сезгә Язучылар берлегеннән истәлекле бүләкләр тапшырыла. Һәм инде безнең күңелләребездә булган чиксез ихлас рәхмәтләребезне дә сезгә юллыйбыз. Алкышлар китик әле хөрмәтле дуслар. Башан буласын язып билгеләп куегыз. Бу нәп минем чәйенде. Зарахмәт. Хәйрле көн һәр башагызга кайнар сәламләр сезгә Риза Фахретдин туган төбәгеннән Әлмәттән, Ишешаттан. Һәм инде быел музейның 25 еллыгы уңаенда алар шундый матур календарь чыгардылар. Ничек инде әдәби марафонның музеена ул календарьны бүләк итмисең? Календарь бит ул ел исабы, ел исабы. Рәхмәт сезгә. Инде шушындай календарьлар барыбызда булырга булсын. Килегез Риза Фахретдин музейына Әлмәткә, кунакка. Рәхмәт. Менә бизнеста да тормышта шундый әйбер бар бит ул. Нәрсәдер керсен өчен нәрсәдер бирергә кирәк дип менә мин календарь бирдем һәм календарь килде.
Тантанабызны дәвам итәбез. Сәхнәгә 9, 10, 12 кеше катнашкан район марафончыларын чакырабыз. Алар Лаеш районы, Вагызова Рузиле, Волкова Резиде, Галлямова Гүзәль, Гаянова Кәүсәрия, Сибатова Резиде, Фаязова Рәзине, Хайрулина Гөлнур, Хәмәтчина Зөбәржәт, Шәвәлиева Рәмзия. Баулы районыннан Абдуллина Фәридә, Габдрафикова Люзия, Гафиятова Вәсилә, Әхмәтчина Дамия, Ибрахимова Зәримә, Мингалимова Зөфрә, Русевская Елена, Хамидуллина Әлфинә, Ярулина Римма. Рәхмәтегез, сәхнәгә көтәбез, әйдәгез, әйдә. Әйдәгез, кызлар, сәхнәгә күтәрелегез, кызурак. Минзәлә районы. Гайниева Мөслимә, Галиева Лилия, Гыйләшева Зөләйха, Гыймадыева Рузилә, Килмәкиева Алисә, Зафиуллина Рузилә, Сәлимова Айназ, Сәлимова Гөлшат, Шәйхелмәрданова Шулпан, Шәмсетдинова Ландыш. Нигәдер бик аз күренәсез, әйдәгез кызурак. Кайбер районнарда менә әле әйттеләр, кайсылар районнан автобус алган килеп җитә алмый дип. Килә алмаган икән әйе. Безнең татар халкы инде татар кызлары, алар һәр вакытта тыйнак, шуңа күрә оялып утырмагыз дип әйтте ул чыкмыйча. Әйдәгез, күтәрелегез. Менделеевск районы, Башарова Фәния, Галимуллина Гөлфидә, Әминова Гөлсинә, Әхмәтгәрәев Илназ, Әхмәтгәрәева Гөлнара, Мирзаянова Рәхилә, Мөхәммәтҗанова Әлфия, Хафизова Гөлназ, Яраханов Адел, Яраханова Рузалия. Байбыш районы, Васильева Римма, Гыматинова Рузалия, Лазерова Ольга, Мусина Исламия, Сабирова Гөлфинур, Сафиулина Гөлия, Сурнаева Валентина, Тимиршина Олсине, Файзулина Гөлия, Фахретдинова Ильсия, Хамидулина Эльвира, Хамшупшина Ольга. Рәхим итеп сезне сәхнә түрендә көтәбез. Әйтәм, финалистлар ягына без әдәби марафонны башлап җибәргән Татарстан китап нәшриятыннан аларның вәкилләрен чакырабыз. Филология фәннәре кандидаты Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, Кыргызстан Республикасының Амар Султанов халыкара иҗтимагый поэзия академиясе академиягә Татарстан Республикасы яз шәкертлеге әгъзасы Линар Шәех килеп җитәргә тиеш иде. Һәм шулай Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Язучылар берлегенең Абдулла Алиш исемендәге әдәби бүләге лауреаты, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы Галимҗан Гыйльманов. Рәхим итеп сәхнәгә чакырабыз. Сез мөхтәрәм җәмәгат, сезләр мисез, гүзәл ханымнарыбыз. Бүгенге шундый матур чараның, шундый күркәм чараның мәгънәсе бик тирән. Менә мин хөкүмәт дәрәҗәләрендә эшләгәндә, башланды менә шушы туган тел көнем, халыкара туган тел көнен Татарстанда үткәрү, актив үткәрү. Безнең бу дәүләт программасында да бар. Мәгънәсе нәрсә соң? Бу менә бәйрәм дигән сүзләрдә чыкканда, әлбәттә ул бәйрәм инде, һәр кешенең күңелендә туган тел көне ул бәйрәм кебек булырга тиеш. Әмма монда шундый бер нюанс бар, бер шундый момент бар. Бу көрәш бәйрәм. 56-нчы елны ул вакыттагы Пакистандагы Бангла дигән халык Нун яшьләре, студентлар үзләренең телләрен яклап урамга чыгалар. Зур демонстрация оештыралар. Урамда зур чаралар үтә, митингләр бара. Менә шунда хөкүмәт гаскәрләре шушы студентларга оталар. Һәм шактый гына студент корбан була. Менә шушы 21 февраль көн Бангла студентларының үз телләрен яклап Құрған болған күнлері. Әм шуға көре, бұдың дүния біләш, бұдың дүния, оғын деп әдейін айсы, шушы күніні мақсус туған тілін яқылау күні, халықара туған тіл күні деп иғылан ете. Әм бұдың дүнияда шушы күн білгілі бұтылы. Өзі күзі дұр шаралар біне. Ол үзіне көре күреш күні. Міне, бүгінгі китап оқу күні де, Марафон көне дә ул барыбер үзенә бәләкәй генә көрәш инде. Нә китап өчен көрәш, тел өчен көрәш. Менә шушы аңыбыз өчен, рухыбыз өчен, рухиятыбыз өчен көрәш. Һәм менә шушы укыган һәрбер авторыбыз өчен көрәш, әдәбиятыбыз өчен. Яңа язучы буларак әйтәм.
Чөнки без менә шушы укучылардан башка гомумән дә юк язучылар, әдипләр. Бу безнең бәйрәмдә, безнең чарада бу иң элек. Чөнки без шушы ханымнар, гүзәл ханымнар, абзыйлар, энекәшләр, сеңелкәшләр кулында, аларның язмышында. Алар укый икән, без бар, әдәбият бар. Менә шуңа күрә бүген тел көне, телне яклау көне шушы матур чарага туры килгән икән, бу ике рәт эшләтә унлата мәгънәле дигән сүз. Рәхмәт сезгә, гүзәл, гүзәлләребез, укучыларыбыз, безне бар иткән, безне яшәткән укучыларыбыз. Рәхмәт сезгә. Аны сабы идас кызлар уртасына кирип басыгыз әле. Бүген интернет чиктәрендә фотолар күп булырга тиеш инде Алла бирсә, менә шушы зур матур бәйрәмнән. Зыракан барыгызга да уңышлар теләп калабыз, киләсе марафоннарда күрәбез сезне. Әйдә, безнең сәхнәгә чыккан шушы китап укучыларыбызга бүләк буларак Нәкъне әдәби марафоннан үзеннән күп мәртәбә катнашкан һәм шундый матур мөк иясе Ләйсән Шансуарова Романовна сәхнәгә чакырабыз. Рәхмәт итегез. Ләйсәннең чыгышы сезнең күңелләрегезне күтәрсен. Рәхмәт итегез. Oh,
Рәхмәт. Татарыбыз дәвам итә. Сәхнәдә Сарман, Зәй, Азнакай һәм ярыш алудан катнашкан марафончыларны чакырабыз. Әлбәттә, Раил менән ничек уйлыйсың? Чөнки аларыбызны хәйран күп. Бәлки инде шушы районнан килгән икәнегезне беләсез бит. Фамилияңыз да ничек мәсәхнәгә сәхнәгә чыксагыз да була. Яки инде һәммәгезне әйтеп үтикме? Менә андый чакта безнең залда Римма апасына утыра, ул аерымашып фамилияларын оқығыз деп әйткән иде. Шуңа күрә мин аны сездән бер қашан талап итмәйм, әмма дә ләкин Сарман районы деп әйткәнсез икән, шунда утырып бусып барып сәхнәгә чыгыгыз. Чыга торыгыз, ә без сезнең исемләрегезне атый барабыз, яраймы? Сарман районы. Александрова Альфинур, Гарифуллина Айзирек, Закирова Алина, Илхамова Жәүидә, Ихсанова Халидә, Ихсанова Эльвира, Киямитдинова Фәйрүзә, Курбиева Нурия, Нурәхмәтова Фәнзия, Садыков Тимур, Садыкова Эльмира, Сафина Назлыгыр, Шәңгәрәева Раушания. Рәхим итегез. Нигәдер бер сезгә кузгалмады, ләкин сезгә кызурак күрәм. Сарманда бер кеше ике кеше ише бәясе тора, шуңа күрә алар. Зәй районы, Гадыр Шәңгәрәсия, Галимова Венера, Гарифуллина Инхамия, Гыниятуллина Гадзия, Дәүлетшина, Дәүлетшина Валентина, Алхадеева Дания, Ахмаджанова Лилия, Кузнецова Лариса, Малякова Ойгель, Бахаматшина Альбина, Мурзина Гюзель, Сиддикова Изалия. Талипова Алсу, Шейхиева Шилпан, Ознахай районына. Галиева, Ознахай районы, тұрып осадыз. Галиева Селина, Визатулина Гюльназ, Леймаева Милеуша, Ибрахимова Гюльназ, Исакова Гюльсем, Исакова Римма, Исанова Эльвира, Манитова Фюзе, Салахова Гюльназ, Сиражиева Гюльдем, Махардина Бельгиз, Самидулина Раиля, Хайгулина Гюльгене, Коснулина Рамиля, Шайхулова Милеуше. Яршалы Шахары, Абишева Алена, Багдарова Майстере, Валеева Гальнур, Гайнадинова Резиде, Галямова Гюльназ, Лосманова Гузель, Захирова Гальнара, Бахирова Насиле, Мәулиева Захире, Мирзахитова Лейле, Наваракжина Калие, Манирова Лилие, Аттахова Лилие, Хайратинова Лейле, Харисова Земфира, Энес, Энс, Гузель, Плюс Хаза. Рәхим итеп һәммәгезне сәхнәгә чакырабыз, чыгып киттегез, мин дә кайтып кызлар. Хәзер инде сәхнәгә шундый зур коллективны, бүләкләргә зур кешене чакырасы килә. Без инде әлеге кеше белән бик күптән таныш һәм гел ярдәме белән аны файдаланабыз. Ул безнең Татар интернетты үстерү фондының Попечитель советы рәисе, ярдәмчесе дияргә була, күп еллар депутат булып эшләде. Танылган язучы, шагыйрь Разлабе Валиев. Рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, туганнар, милләттәшләр, бүген чыннан да бик зур бәйрәм. Менә ике көннән бөтен илебез сагын бәйрәм итәчәк. Илне саклаучылар көне. Ә бүген безнең телне саклаучылар көне. Шушы бәйрәмебез котлы булсын. Һәм сезнең һәммәгезне дә телне саклаучылар дип әйтәм. Әгәр дә без телебезне саклыйбыз икән, димәк милләтебезне дә саклыйбыз, республикабызны да, халкыбызны да һәм илебезне дә саклыйбыз дигән сүз. Чөнки телсез милләт була алмый, телсез халык була алмый. Татар халкы гомер-гомергә китаплы халык булган. Беренче татар басма китабы 1612 елны моннан тагын 2 елдан соң 410 еллыгы була Лейпциг каласында басылып чыга. Ул заманда дөньяда бер дистәгенә басма китаплы халык булгандыр. Аннан соң Россиядә беренче басма китап 1722 елда Әстерханда басылып чыга. Аңа да инде хәзер озакламый 300 ел тула, 2 елдан соң 300 ел тула. Мондый халыклар әйткәнчә дөньяда бик сирәк. Без ни өчен сакланып калдык? Милләтебез ни өчен сакланып калды? Чөнки безнең ислам динебез булды, чөнки безнең мәгърифәтебез булды, безнең китабыбыз булды. Без гомер-гомергә әйткәнемчә китаплы халык булдык һәм киләчәктә дә киләчәк буыннар татар китабының 400 еллыгында, 500 еллыгында, 600 еллыгында, 1000 еллыгында бәйрәм итәргә язсын, бәйрәмебез котлы булсын. Без рәхмәт сезгә. Разабә
Абай, менә мотор итеп фотога төшү өчен уртарак килеп бассагыз, безнең бөтен кеше хәл телефоннарын алып фотога төшерәбез. Сәлем, барысыңда. Инде разлабы, кайткачтан интернетка кирип, Instagram-дан, ВКонтакте-дан, Facebook-тан, Одноклассники-дан, Әдәби марафон хэштегі һәм хэштег Разыл Валиев дип издеп, үзегезнең фотоларын таба аласыз. Раил Бирашлысына сокланып карап торам, шундый матур кызларыбыз, ханымнарыбыз җыелган. Инде хөрмәтле хатын-кызларыбыз, ир егетләребез дә татар китабын укырга өйрәтергә кирәк. Икенче елга, шулай бит, әйме? Алар да күп булып килсеннәр, Алла бирсә. Нишләп икенче елга, безнең быел да әле эш марафон үтәсебез бар. Шулай бит, димәк, менә эш марафонда аларны күбәйтеп, арттырып, егетләр санын да күбәйтергә кирәк. Алар да татарча китап укысын. Эш арттырып караса, аларның саны инде арта бара. Бар шундый мәктәпләр, укучылар, аннан малайлар гына катнаша торган хәтта мәктәпләр бар. Әйт, менә бит, без киттеш. Шатлыклы хәбәр, сөйрәп күбәмәле егетләрдә укый икән, егетләребез, малайларыбыз да. Дәвам итәбез. Сәхнәбез түренә Ширмешән, Әтнә, Түбән Кама, Мөслим районы марафончыларыбыз чакырабыз. Рәхим итегез, Ширмешән районы. Бахманова Анисия, Гайсина Гүзәлия, Галимова Мәдинә, Гафиятуллина Айгел, Гмадинова Айгел, Гыйрфанова Рушания, Агдамова Гүлшат, Иркисамов Шамиль, Калимуллина Алия, Камалова Иннара, Маслахова Лейсян, Масарова Рамзия, Матыгуллин Ислам, Моксинова Алия, Сафина Гүлшешәк, Исамиев Рамзил, Ярулина Диләре. Әтнә районы Уафина Луиза, Гыримжанова Гүлсе, Гыримжанова Сәйдә, Галләмова Дилара, Гарипова Йылдыз, Әксәләмова Фирдәүс, Әхмәдуллина Эльмира, Курбанова Гүлнара, Нәжмиева Надия, Садриева Алия, Садриева Лидия, Садриева Рита, Сафина Адилия, Сафина Римма, Хакимуллин Ильфар, Хакимуллин Халикова Камиля, Хайруллина Алсу. Рәхим итегез, әйдәгез, кызлар. Афонова Ольга, Валиева Резиде, Гайни Мохаматова Эльмира, Гайни Мохаматова Айзиле, иғтибар иттегіз ғайлелері бен қатнашышлары бар, балалары, қатынлары, ерлері. Зиннатулина Зульфия, Камалиева Әмина, Кашапова Милеуша, Мирхазова Нурзия, Мифтахов Азамат, Мифтахова Гүлнара, Осипова Гүлшешек. Ризатдинова Камиля, Ризатдинова Шулпан, Сахдиева Разиле, Хабибуллина Дауид, Халикова Шулпан, Халиуллина Эльфия. Мүслим районы, Башир, Мүслим районы. Бәширова Римма, Галимова Венера, Гарифуллина Дилбер, Даутова Римма, Даутова Хәмзиле, Дәүләтова Рамиле, Каимова Филия, Мәжитова Гүлшат, Минхаҗетдинова Шулпан, Асретдинова Нәзире, Нуретдинова Лесире, Романова Альбина, Сафеева Резиле, Хамадишина Раушания, Хакимова Гүлнара, Хисамиева Эльза, Цыпленков Дмитрий, Шарифуллина Равиле. Финалистлар янына язмышы, шагыйр, журналист, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан язучылар берлегенең Шәйхи Маннур исемендәге һәм Абдулла Алиш исемендәге премиялары, Муса Җәлил премиясе лауреаты, безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Лиронны чакырабыз. Сез барыгызында туган тел бәйрәме белән. Разил Исмагыйлович, Разил Исмагыйлович әйтте, ике көннән тел сакчылары көне. Бүген менә тел сакчылары әле көне иде. Тел сакчылары, ил сакчыларын беләбез инде булганын. Алар махсус киемнәр киәләр, хәрби киемнәр. Тел сакчылары нинди киемнән булырга тиеш икән дигән уй белән утырдым да мин бүген. Менә аларның күбесе қорқақ біля кейген, һәм біздің милли киімдер кейгендер. Мен ер жігітлерден түбетей көлі бұш киюлерін сұрар едім, һәм келесі марафонларда шушы түбетейсіз кимеселер әйбет болмас деген фикірімді айтам. Не үшін дегенде біз мені қазір мектептерде хәлдер мүшкіл, тілге хүжім бара қаман дейбіз. Әгер де біз шушы тілге қаршы, шушы ысул білен, хеш жоғы киімлерімізді киіп, милли киімлерімізді киіп, бұндай бейрамдарда ғана түгел, ұранларда да, башқа тантаналарда да, қар уақыт түбетей келіп үштен жүрсек, біздің кім екендігімізді көресекләр, біздің нық тұрғанымызды, нық аяқта, нық басып тұрғанымызды көресекләр. Шуңа күре,
Без үзебезне күрсәтергә тиешбез. Без тел сагында ныклап басып торуыбызны аңларга тиешбез, аңлатырга тиешбез. Шушы сүземне әйтәсем килгән иде. Барыгызны монда басып торучыларны да, залда утыручыларны да тагын бер мәртәбә шушы туган тел бәйрәме белән котлыйм. Әдәби марафон киң кулаш алсын. Рәхмәт проектына проект дәвам итегез. Бүтән чынлап та миллион татар дигән менә журнал чыгара башлагансыз, аңа да зур уңышлар. Миллион татар гына булмасын, тагын фәлән миллион татар булсын. Безнең китап укырга укый торган халык һәм мин ышанам, без бу китапка көннән көн якынаерыбыз, китапны күбрәк укырбыз дип. Безнең мирас журналы жыл ахырында Татарстанның 100 еллыгы һәм Татарстан китап нәшриятының 100 еллыгы уңаеннан хәтергә уелган китап дигән бәйге оештырган иде, шулай ук менә сезнекеннән үрнәк алып, күбегез аны белми калдыгыз ни өчен дигәндә, сез безнең мирас дигән журналның барын әле белмисездер дә, инде белсәгез дә, алдым итергансыздыр, мин инде сезгә аны калдырырга киңәш итәм, ул сезгә бик зур ярдәмче һәм бик кирәк журнал. Һәм анда безнең шундый бәйгеләр була. Менә шул бәйгедә безнең инде аны котлаулар булды жыл ахырында. Ләкин кемнәргәдер без бүләкләребезне тапшырамыйча калган идек. Бүген менә шул бүләкнең берсен мин шунда җиңүчеләрнең берсенә Лениногорскийдан Тахир Шәмсуаровка тапшырасым килә. Бәйгеләр бара, Идел журналларында карап барыгызны сөйлим, шушы әдәби марафон белән бергә андый бәйгеләрдә дә катнашыгыз. Калпаклы кызлар янына бизге кайда йөгерделәр. Мин читтәрәк торам, минем ямь түбәдә юк. Зур рәхмәт аларга. Раил менән икенче әдәби марафонда шундый матур бәйрәмендә. Димәк, барлык кызларыбыз, батыр кызларыбыз, матур калпаклар белән егетләребез түбәдәй белән килергә тиеш булалар иде. Әлбәттә, синең белән миннән башлап. Менә шундый инсайт дигән әйбердән бар инде ул бизнеста. Менә Дәйва әйтте дә, журналларны укыгыз дип. Бәлки берәр әдәби марафонны без нәкъ бары тик әдәби журналларга гына багышларбыз. Менә таң абыйдан да килешеп бетеребез. Һәм инде безнең Таған мирас, казанлыклары һәм башка шушы журналларда басылып, менә Тасырның 100 елда уңайыннан ни кадәр журнал шыққан китапханаларына барып шушы әсәрләрне укырға насип болсын келесі марафонымызда. Риза болсаңыз, тыңдаңыз. Әйдә, тамашабыз дәвам итә. Сәхнәдә Яшел Үзен, Балык бистәсе, Әтерше районы финалистларын чакырыйк. Бу районнарның һәрберсенә 20-дән артык кеше катнашкан. Алар Яшел Үзен районы. Сәхнәгә менегез, әйдәгез. Алкина Наилә, Баязитова Камилә, Гафаулина Ризидә, Гафарова Гөлсу, Емелин Данил, Җәмәлиева Лилия, Идиатуллин Рәмзел, Кадырова Рушания, Киселев Дмитрий, Матвей Тимур, Менгалиева Гүлдемә, Мөхәммәтшин Әлфия, Назыбуллина Мәликә, Назыбуллина Фәнзилә, Нәҗметдинова Миләүшә, Пукина Виктория, Задриева Гөлфия, Садыкова Алсу, Сәйфетдинова Рәзинә, Тимыршина Рамилә, Харитонов Данил, Шәйхуллина Осия, Шерифуллина Ландыш, Яннаева Римма. Балык бистәсе районы. Андреева Татьяна, Гадыркинова Гузелия, Валюлина Рузиля, Габдуллина Люсия, Гайнетдинова Люсия, Гатаулина Лиля, Веймадиев Илья, Займадиева Гюльфира, Дин Мухаммадова Ойсулу, Захидуллина Гюльнос, Зайнуллина Озалия, Зиятинова Роза, Каримова Алина, Калиева Гюльфира, Мингалиева Рамзия, Мухаммад Рахимова Разиля, Сайфетдинова Турия, Сарахиева Мадина, Санатуллина Рамиля, Халиулина Дамира, Хабибуллина Гюзель, Хусаинова Гюльшат, Шарафиев Хамир, Шарахиева Алсине. Эдержи Райна. Артемьева Фәридә, Вахитова Гүзәл, Уәлиева Гүлназ, Галянова Данира, Галямова Раушания, Герасимова Ильзидә, Закирова Айгел, Закирова Гүлназ, Закирова Резидә, Ишмөхәммәтова Венера. Каюмов Шамиль Фәрид улы, Каюмов Фәридә, Мәүликәева, Галистина, Мусина Рафиса, Насыбуллина Әлфинә, Насыбуллина Луиза, Нурмөхәммәтова Шилпан,
Расулова Эльмира, Сибатова Алсу, Турбатова Альфина, Харисова Наиля, Хужина Бина, Шаймерданова Разиля, Ильнара Шулпан, Ленара Шаймерданахлар. Әгіршіден келіп жете алмадық деп яздылар. Біз аларды оқыдық. Сіз келдіңіз ме? Келгендер, бит мен әгіршіден ардық келгендер, рахмет ялсын. Әм сахнаға китап оқушыларыбыз янына Муса Жәлел премиясы лауреаты, Ғатулла Тукай есіміндегі Татарстан дәулет премиясы лауреаты, Татарстанның халық язушысы Нәбирә Ғимаддинованы һәм Тәртип радиосының баш мұхәррире Ризалә Исмағилованы шақырабыз. Рахмет. Без бір тіркем ұлы жазушылар білен, Варша районына Тукай кімдеріне кеттік, Тукай бейрем бара мейданда. Ол вақытта елім, мен баштап жазағына башлаған едім. Бүтін жазушыларын таңылар, кішақтылар, көрішелер, сілешелер. Әм мен шыл вақытта ойлап көйдім, мен мәтемінда бір кімге де керекмейм. Мен әл жазасы да түгіл екен дейм. Шынан сәң әкренгіне башымды еп Варшаның бір тықырғына түшіп барам. Варшыма бір опа келей. Қызым әлі адаштың мыдай? Юк, мәтем апа адашмадым, мәне мәтем бейлемге келген едік, жазушылар мәтеманда шығушылар жасылар, сіз шында барасыз ма? Қызым, сен қоян келдің, сіз мәтем, мен де адамыне еріп келдім, қазымнан келдім. Есімің нешік дей, мәтем Нәбирә. Нәбирә Ғимаддинова түгір мәдем, әйгі мәтем. Мен әбі, мен Иділ альманахында сенің бір хикенің ұққан едім дей. Шол вақытта бик сеніп қойды мен де, ол менің бір зұр сенішім болған, қарайында мені бір кіші болса таныды, білдел деп. Шынан сен енді мәне 40 жыл ұзған, Шынақта 40 жылда енді менің оқушылар орта барған, орта барған. Һәм мен шуысына сиенем, алар киімімен. Аллаға шүкір, Құдай Аллах тәғаланың бергеніне шүкір деп яшим, чөнки оқушы болмаса, ол жазушы яши алмай. Ижат та ете алмай, аның рухы да көтеріле алмай. Менә біз бүгін шундай матур бейрәмге жиылдық. Сіз енді барыгыз да білесіз, барыгыз да мәгълүм. Біздің хәлләребез бик шәптән түгел, әл бу язу мәсьәләсенә түгел, әл бу илдәге Қалдар турнай мәкші бұлар менді мен, татар мәктептерінің қысылуы, құтышыларының шулай қысқартылуы, әм тағын мәне біздің істерізге бір бәлі ябырлып тұрға тұра. Мәне шушы вақытта күңіл кейф түшкенде, нешіктір ұрық сынғанда, мәне бір яқты нұр шағылып өте. Бұл нұрына мен мәне бүгінкеде әдеби марафон деп айтар едім. Шу қатлы бүгін келдік, мәне сейлешеміз, фаталарға түшеміз, сейнішеміз бір-бірімізді кішақылыбыз әйімігі. Шу қатлы рәхат, Һәм шул вакытта күңел күтәрелеп китә, үзен әбезе күтәрелә дә, әле яшибез бит әле, без ярып бар дибез. Аллаһ тәлә безгә шулай киләчәктә дә менә шулай иттер бергә җыелып, үзебезнең телебезне, иманыбызны, күңел байлыгыбызны шулай арттырырга насыйп итсен, сакларга насыйп итсен. Һәм безгә инде киләчәктә менә без өлкәнәй барсак та, без үзебезнең арттан яшьләребез килсен, яшьләребез килсен дип телик. Укучыларыбыз, яшьләребез арасында булсын дип телик. Татар тілі жоғалмасын. Тукайының міне екі жолы бік әхемиетлі. Оланда мен әйті. Әткем, әткемнің тілі дей. Міне мені көп вақытта мишәрді көрсеттілер. Мишәрше язма, мишәр тілін алып кірмеді. Менің әнімнің тілі мишәрше ашылған. Мен мишәтімін дейін мі? Ол менің тілім. Ләкен, өзімнің татар тілі үшін жанымды менге әзіп тұрам. Менің мен татар деп әйтем өзім дейін мі? Енді сыны вақытта әлбетте біз аналай кемсетмей башладылар, Аллаға шүкір енді алынадылар мұса керегені. Біз бірден қалып, бір қалып, біз татарлар. Мишәлі бейтен, бітін жерде де. Қай вақытта мишәрлер арасына барсаң, біз мишәрлер деп айырып қойсалар, йок, біз татарлар деп әйтем. Мәшуш татар болып, туған тілі бізді сақылап әйме. Бізге бітін ісіне үш етіп әйме, бізге қаршы келген кішілерге қаршы үш етіп яшерге насып болсын. Енді сыңғы сөзім мәне шушы, өзімнің Мені яратып оқыған оқушыларыма Алланың рахметі яусын, аларға мен бар тек есенлік тілеп тілеймін. Сәлемет болыңыз. Құрметті тамашашылар, қайырлы күн барыңызға да шын көңілден мына шушы бейрам деп айтайын, мына шушы әдеби марафонға
җыелуыбыз белән сезне тәбриклисем килә. Чөнки инде Нәбирә апа әйткәнчә, теге беттем, үлдем дигәндә бер яшәү чаткысы, өмет булып менә шушындый чаралар үтә дә, тагын җиңсез ганып эшлисе килә башлый. Минем Раилгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы эшне оештырганы өчен, менә шушы әйтәләр бит, укыган угыл атадан олы дип. Монда мәктәпләре белән, менә мин үз районым турында әйтә алам инде, үткән ел 20 балалы коллектив туплап Муллаиле авылыннан килгәннәр иде. Бу елалар бераз әзрәк Яшелүзән районы. Һәм бүтән районнарда шулай. Менә ул укытучыларга һәйкәл куярга кирәк. Һәм Раилгә ярдәм итсеннәр иде дип әйтәсем килә минем. Чөнки менә балаларның күңелен күтәреп, шушы эшкә җәлеп итеп, аларның санын арттырыр өчен аларга менә шушы сәхнә түренә чыгып басу да зур дәрәҗә. Аңлыйм мин. Ләкин дәүләт күләмендә алар үзләреннән инде теләктәшлек табып, Раилдә бу чара тагын да зуррак кулач алса, безнең укучыларыбыз да арттырый, безнең телебез дә бер кайчан да бетмәс иде. Һәм менә әдәби марафон сүзен теге урысча әйтсәк инде расшифровать иттем. Нәрсә килеп чыкты икән, Раил? Тыңлыйк әле. Әйдәп барыр өчен милләтеңне дан дәрәҗә тәхет мөһим түгел. Әкрен, әмма максатына җитә бай булганда рухи яктан күңел. Икмәк белән тамак туя беләм. Мәгәр бу аз кеше булыр өчен, алга карап фикер йөртүчеләр рухи хәзинәгә төксен кешен. Ала каләм, я язганны укый, фикер йөртә, үзе ачыла, офыклары киңәя һәм кеше намус аша карый барсына. Менә нәкъ шундый кешеләр җыелган бүген монда. Бик зур рәхмәт сезгә. Тәртип рәхмәт, тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый дип әйтергә ярата. Татар тәртипсез дә, имансыз да була алмый, телсез дә була алмый. Шуңа күрә менә Җәлил хәзрәт Фазлыевның бик матур теге рухият тапшыруыннан язылган дискларын алып килдем. Раил үзе кемнәргә тиеш дип ул тәртип радио исеменнән чыгарылган әлеге дискларны үзең бүләк итәрсең, чөнки монда кемгә бирсәң, кем үпкәләр дибез. Шуңа күрә мәгърифәтле булып, иманлы булып, диндә булып, бергә булып, бердәм булып, матур итеп яшәргә язсын. Барыбызга да җырлар. Тәлекле концертны бергә һәм сезгә хөрмәтле укучыларыбыз, зур рәхмәтебезне белдерәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз. Зур рәхмәт итегез. Әдәби әдәби марафон шигырсыз булсын да. Әйдәгез, шигырны ничек итеп укырга кирәк икән? Менә Зогаша киләсе шәхестән үрнәк алыйк әле. Галистар Камал театрының яшь артисты Мөхәммәтҗанов Фәннур Фәнис улын чакырабыз. Ходайны күрдем. Төшемдә. Бытавой сорау бирә. Нигә ди гомер итәсең, хатынсыз нисез генә. Бу ягың бәлки синең ди бағлыдыр фатир белән. Оптимистлар шагына Ходайга җавап бирә. Фатир ни мәйтәм кирәксә шамалар Литфон табай. Йылма я Алла. Но син ди билләһи һаман сабай. Күрәм ишти миңа Алла. Сигарат юк тегендә. Пионер да комсомол да һәм дә башка түгелдә. Кабинет әйбәт Ходайны. Музыка ойнап тора. Мұғайын Жихановны қыдыр, дүбірлі шатыр ғына. Әләмі, сенің тігіндей жердәдің қиял ғына. Әбінің қызлар көрерсен, барсылар реал мұна. Кино юлдызлар шекілі жер қызы шәп болса да, ерәгі. Ерәгі кішілікі абсолютный пустота. Сиңа ди Ходай фатирны ышмақтан үзім берем. Ваннысы, газы, суы һәм җитмеш хур кызы белән. Бер үзенә
70 аумы? 70 ау! Котылышты. Я худай кертме мені дим жмаққа, пожалуйста. Аушама, иңілік таныш, көр, хурның түсін несен, шақырып бітірді худай, 70-нің біріншісін. Голливуд юлызларының иң шабы шекілісін. Келді хур. Нәп стиләп көп әдәпсіз икән фақыр. Алланың өзі янында папирустарда кәфір. Ол фурмысы хурның бұлай ярысы. Іштәлік яғы ләкен. Шылай да мұны мен әйтем сүйлетіп сынап қарым. Мен аңа, Михан, тәти қыз, ісміңіз нешек дегеш, ширқанып қына айтты бұл. Я татарски білмәс. Эй, Худай, хурын мен әйтем бізнің ше білмей екен, нишлермін де мен бит барығым татарша ижат етем. Сен мені зинхар Худай дейм, қазанға қайтарсына. Жир қызы қызда оқи, әм бей татарша да, о, туқайны оқи алырлып түгіл дә білімнәрі. Әліф бабырас түзелсе оқи да білір әлі? Дергеш Алла, Аллайса, бар, йұртсыз яша, дурак. Білмей ол, білмей, туған ел, туған тел менім тұрак. Қәрлі Алла, Алайса бар, жерді яша, имгәк. Әмеңа, тілім юқ екен, ұшпақым неге керек? Ей туған тіл, ей матур тіл, қалымны білуші юқ, да не везет меңа көптәді. Хам жерде да не везет. Ей туған тіл, ей матур тіл, әткен, әнкемнің тілі, көкте де көп нәрсе көрдім. Сен туған тіл арқылы, сен туған тіл арқылы. Шулай да әйбәт нәсә тұрмаш. Мәсәлән, әгәр син безгә генә килмичә үз илеңдә генә яшәсәң, әгәр сиңа бакыр, казый, казый интекмәгән булса бер салый, ул бит бүген бу шигырьне яза алмас иде, билләһи. Капитализмның шын төсен мин күреп калдым синең җирән йөзеңдә. Моның өчен язмышка рәхмәт, тормышка белмим үзем дә. Күзлек алтын, ләкин яман жанны алтын гына ямлый алмыйш. Тәрин генә изге саман иде, ә үзең син ата шавинис. Укыдым мин синең җирән йөздә фәлсәфәңне кат, кат укыдым. Бәташәкләр дигән карарыма керткән идең татар токымын. Ләкин мистер, бик нык ялгышкансың. Мәрхүм булды синең ул ният. Шундый милли, мөһим мәсьәләдә ялгыштырсың, мистер. Син нишләп? Безнең якта дахи барлыгын, Ленин барын искә алмадың. Юкка шелтәлисең Алланы син. Катнашы юк монда Алланың. Эш мине юл. Диалектик хәлне аз гына да искә алмада тоттаймыш сөлтә мәсьәләне ясавитка, яки Аллага. Бәтәшәкләр дигән карарыңа керткән идең. Башкорт, татарны, әзір сенің есәп нешегірек, өзгәрттің мі біраз қорарыны? Әйтіп бұя бұлмыш құжа, BBC-дан қаймыр шақларда, башқытлы дайбыш, татарыны да қызғанырға, тілі яқларға. Туқайлар, ғафурилар халқын ұтыртмақшы болып кәуішке, бізге үгіт беріп баташа, мистер доллар құшқан рәуіште. Әзір енді көр, бізді сайпарға да, сайларға да әзір сен біраз. Әзнің иллер есімі тиләсіне тәпейіңі сұртып кел мұрас. Йоқ, татарға талмаш керекмей. Бұто тейін сенде шүп шарының. Юлымда бар менім. Юлбашымда, әйулымда миллиард юлдашым. Бүгін рахмет. Бәрдір Мұхамеджанов. Бүгін рахмет.
мәдәният институты белән бергә Илхамият дигән шундый бәйге дә мин жюри агзасы булып утырам, шулай ук анда да яшьләр, балалар, өлкәннәр, шулай ук шәһәрләр, шәһәрләр белән катнаша алар. Менә бу инде сезгә мастер-класс булыр дип өметләнеп калам. Хәзер сәхнәдә безнең монда Раил шундый матур итеп язган, сәхнәбездә температура күтәрелгәннәр күтәрелә дигән, залда да шулаймы? Бездә шулай. Әйе, менә районнардан катнашучылар саны арта бара дигән аңлата инде бу, һәм безнең бәйрәмебез шулай кызу рәвештә дәвам итә. Әлеге сәхнәдә Буа, Биектау һәм Теләчле районнары финалистларын чакырабыз. Әйтегез, рәхим итегез, без инде фамилия исемнәрен укып тормыйбыз, әмма дә ләкин безнең бүген Илдар Камилевич бар иде монда сәхнәдә әле генә. Илдар Камилевич, рәхим итегез, сезне күрәсебез килә. Әйе, менә бу районнар шул хакта актифлар, алар күпчелек күпләр һәм шуңа күрә инде хәмдәгезнең фамилиясын исемен әйтсәк, ул бит кызыкка китәчәк. Сез үзегезнең кайсы районда туып үскәнегезне әйтсәк, бик яхшы беләсез, шуңа күрә Буа, Теләче, Биектау районнары һәммәгездә бердәм булып сәхнәгә күтәрелегез, әйдәгез. Хөрмәтле дуслар, менә 10 ел түгел, марафон дәвамында күбегез Татарстан китап нәшриятының китапларын укыдыгыз. Һәм менә ул марафон дәвамында әле Илдар әфәндә килеп җитә алмаган иде. Һәм ниһаят безнең юбилей. Әйдәгез, әйдәгез, күтәрелегез. Рәхмәт әйтәгез. Менә алар безнең Буа, Теләче, Биектау районы әдәби марафон активистлары. Мин үзе Теләче районы булгач, аерым зурлап-зурлап әйтим әле. Теләче районы, Буа, Биектау районын алкышлыйбыз. Миңа шул бирләр дип уйламаган идем. Чөнки бездә шундый әйтем бар. Олылар, сыерлар су ичкәндә, бузаулар бузгалды. Монда шундый улы кешеләр утырганда, миңа сүз бирү дөресрәк, дөресрәк. Но шулай да, мин үзем Татарстан китап нәшриятының директоры булып эшләп эшлим. Илдар исемле егет була. Кичкенәдән китап укып, китап яратып үскән малай. Шушы аудиторияны күргәч тә, бу кадәр халкыбыз актив рәвештә китап укый икән, менә күңелләр сөенә, бу киләчәктә дә дәвам итсен, һәм безнең аудитория халык саны тагын да артсын, шушы теләкләрем белән сезне сәламлим. Рәхмәт сезгә бу бәйгедә катнашканыгыз өчен. Киләчәктә дә катнашып килегез, укыгыз, безнең нинди фикерләрегез, тәкъдимнәрегез булса, мин инде монда рекламада кыстырып алыйм, безнең tatkniga.ru дигән сайтыбыз бар, анда кереп тә укый аласыз, анда бушлай. Бүгенге көндә 1500-дан артык электрон китап бар, аны беләсездер дә кереп, һәм инде бүгенге көндә без актив рәвештә аудио китаплар яздыру белән шөгыльләнә башладык. Аудио китапларына кереп, тыңлап, хәтта күчереп тә ала аласыз, үзегез теләгән җирдә аны тыңлый аласыз. Мин, мәсәлән, үзем дискка күчереп, машинада тыңлыйм, балаларны тыңлатам, иртән мәктәпкә, садикка җиткән вакытта. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең китапларыбыз укып кына түгел, хәтта тыңлап та була. Рәхим итегез, шулай бергә-бергә дусларча киләчәктә дә яшик. Яшәсен китап, яшәсен әдәбият. Сәхнәгә тагын сабасы, кунакларыбыз бар. Менә игътибар итсәгез, бик күп балалар мендәләр сәхнәгә. Инде балалар менгәч тә ничек инде балалар язучылары чакырмаска дия. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты, Татарстан Республикасына атказанган сәнгать эшлексе шагыйрә Йылдыз Шәрәпованы сәхнәгә чакырасы килә. Һәм махсус бүләк белән килде монда Шаян ТВ телеканалының мөхәррире Динара Миныкаева, сезне дә сәхнәгә чакырабыз. Рәхмәт итегез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Рәхмәт итегез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Шагыйр әйтмешли, бер горурлык хисе яна миндә. Менә бит әле кайчан гына китап укымыйлар,
китапны яратмыйлар деген сүзләр иштәдер егеме. Инде менә китап укучылар сәхнәгә залга сыймый. Бүген 1 сәгать буе ташкын булып керде халык пирамидага. Татар халкы керде ими. Татарша китап укыган халык керде. Олысы да бар, кешесе дә бар. Моңа ничек сөенмисең? Без бетәбез дип әйтергә яратабыз. Ләкин менә шушындый матур мисалларны да күрсәтергә кирәк. Алар белән горурланырга кирәк. Ярый әле бу туган телкенен уйлап чыгарганнар. Рәхмәт диге Бангла студентларына. Рухлары шат булсын, урыннары жумакта булсын, кем әйтмешли. Бу бит бөтен халыкның, бөтен милләтнең иң авырткан җире шушы туган тел. Һәм менә аның бүгенге марафонның шушылай нәкъ менә шушы көнгә туры килүе, аны туры килүе түгел инде, туры китерелүе бик әйбәт. Бүген безнең рәхәтләнеп татарча сөйләшә торган көнебез. Бүген генә түгел, бүгеннән башлап без һәр көнне татарча сөйләшергә тиешбез. Урамда да ирәләйме? Чөнки әле безгә беркемнең дә нигә син татарча сөйләшәсең дип әйткәне юк. Алла сакласын, киләчәктә алай дип тә әйтергә мөмкиннәр. Шуңа күрә бүген без моңа бик игътибарлы булырга тиешбез. Менә мин инде ничә көннән бирле балалар бакчаларында йөрим, кичкенәләр янына. 4 яшьлек гыдырык хәтле сабый минем белергә иде бит ә дигән шигырьне сөйләп республика конкурсында 2-нче урын алган. Милли горурлык турында ул шигырь. Һәм менә мин аңа... Мин аңа шуның хәтле сөенеп кайттым. Без менә шушы кичкенә генә шатлыкларны да зур итеп, киләчәккә өмет белән карап яшәсәк иде. Барыгызга да исәнлек саулык. Хәерле көн, хөрмәтле марафончылар, хөрмәтле кунаклар. Бүген инде менә бик зур дәрәҗәле исемнәр бирдәйме, без туган тел сакчылары, китап сакчылары һәм без барыбыз да бер юнәлештә туган тел сагында эшлибез. ШНТВ каналы исеменнән бүген безнең шушы марафонда катнашучы бер укучыга махсус бүләк тапшырасыбыз килә. Ул Буар районы Аксу урта мәктәбе укучысы Сәмитова Алинә Фаяз кызына без ШНТВ балалар каналы тапшыруларында катнашу өчен сертификат тапшырабыз. 11 яшьлек 5-нче класс укучысы бөтен авылына тыргызды китап укытты. Менә бу Алинә икесенең кызына истә калдырыгыз. Әйдәгез алар янына барып фотосы бәрик. Барыгызды да шушы күркәм матур бәйрәм белән котлыйм. Раил абый, бик зур рәхмәт сезгә шушы хезмәтегез өчен. Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр, ди халык мәкале. Кадерле булып, узак еллар бергә яшәсәк иде. Шаян тыгыны карагыз, безнең белән бергә булыгыз. Амин. Инде хәзер истәлеккә фото. Әйтегез, монда уртаграк килегез, бер-берегезне каплагызмы? Менә ортаграк баскан укучыларыбыз күренми яхырса, булагырак килсәгез дә булар. Урын җитәрлек, яисә без сыймыйбыз менә фотога төшкәндә. Безнең төп фотографлар файда. Әйдәгез төшерә башлагыз без хәзер. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт Илдар әфәндә. Шулай киләчәктә бергә эшләргә насыйп булсын. Раил, менә син туган як, синең туган ягың Кукмара районыннан да катнашучылар саны арткан икән бит быел. Әйе, хәзер сәхнәгә үзебезнең якташларны чакырыйм әле. Хәзер сәхнәгә Әлмәт, Кукмара, Биттереш районы финалистларын чакырабыз. Әлеге 10-нче марафонда алардан, бу районнардан 30-дан алып 40-ка кадәр кеше катнашкан. Һәм инде без аларның һәммәсен фамилия белән әйтмәячәкбез. Рәхим итеп, Әлмәт, Кукмара, Биттереш районы финалистлары, барыгыз да сәхнәгә күтәрелегез әле. Ә инде финалистлар янына без менә игътибар итсәгез, анкета тутырган идегез, кайсы язучыларны, кайсы шәһәрләрне күрергә телисез дип. Менә топ 20 кемнәрне әйттегез, аларның барысында бүген чакырдык, 4 кеше генә килә алмады.
Кызганычка каршы Мәдинә Памаликова хәзерге вакытта Петербургта зур сәлем әйтергә кушты. Һәм башка язучылар да шулай сезгә үзләренең олы ихтирамын белдерделәр. Бүген безнең сәхнәгә сез бик нык күрергә теләгән шундый язучыларыбызның берсе Тасырны отказлаган сәнгатьчелекчесе, Татарстан Язучылар Берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасының халык язучысы дигән мактаулы исем лауреаты. Аяз Исхакый исемендәге һәм Татарстан Республикасының Абдулла Тукай исемендә премиялар лауреаты җәмәгатьчелекчесе Рабит Батулла. Рәхим итегез. Башта бит ана теле дип әйтәләр. Бөтен төрки халыклар туган телдә дими, казах телдә дими, ана теле ди. Бөтенебез өчен ана теле, ана ата теле дип аталмаган бит ул. Ана теле дигән чөнки авда сугышта шәргәлгә чыгып киткән ир бала, ирләр балаларын тәрбияләргә вакыт таба алмаганнар, шуңа күрә бөтен хирларны, бишек җырларын, бөтен һөнәрләрне Bütün yılalarını iletken ana kişi, evi kişi, halkını saklayan kişi, ana kişi. Nik biz bu, kimse tabiz anasıdır. Ben Tuğan tülü diyenlere karşı tükül. Tatar tülü diyenlere de karşı tükül. Lakin en birincisi sahneden yankırarga deyiş. Ana tülü deyip yankırarga deyiş. Okutuşlarga da eydem. Okuşlarga da eydem. En birincisi ana tülü. Туган тел ул тукайның ялгышы. Ул теге фичердан тәрҗемәмез унда родной языктан ул ибе. Ахирлар да ялгыша. Менә шуңа күрә килешеп киләсе вакыт киләсе елны ана теле күбрәк яңгырасын. Туган тел татар теле ана теле үтереп ятмасын. Ана тагын бер сорау җигитләргә. Дә кызларга да, укытучыларга да. Иң борынгы әдәби әсәр Кайшан язылган ана телебездә. Оу! Нинди әсәр ул, һәм кайсы гасырда язылган? Ярар инде, интерктереп тормыйм. Сак белән сык. Сак белән сык, аның бәйтенең 22 варианты бар, диге, Шамил Шәрифелдән язып калдырган име. Бу, исламга хәтле язылган әсәр. Чөнки анда Аллага ялвару юк, Тәңрегә ялвару юк. Ул шаманга ялгары юк. Тылсып яләренә ялгары юк. Ана кануны вакытында язылган әсәр, чөнки ана үзе али хайвон вакытта ул име җаза бирә ала, ирендә кимсәдә ала, балаларында шилтә белдерә ала. Шуңа күрә сақсыпның язылышы минем уемча исламга хәтле ул 1500 ел әвәл иң кимендә язылган. Шуңа күрә ана тел укытучылары Язучылар, без бүгінгі күннен алып, ғалеке шақтан алып, сақсықта тәрбиелерге тиішпізді, шынки анда бүгінгі күннер ғалетіле. Ана сөзінден шықмасқа, ана кіші артық жаза беруге тиішті ол балаларына. Ике туған бір ұқ үшін толашып, башқыртылан тотар шекелі емі, туған халықлар емі суғышмасқа, бір туған халықлар туғышмасқа тиіш. Міне нинди проблемалар көтерді, 1500 әліп язылған міне бұл әсерді. Шуңа күрә аңа фильмнар төшерергә тиеш, балетлар куярга тиеш, опера язылырга тиеш.
Полотнолар язылырга тиеш, рәсемнәр язылырга тиеш. Без һәр вакыт балалар бакчасында бит институтларда сақ-сықның культур күтәрергә тиешбез. Әлбәттә инде Тукайны тақташларны, Кылгалиләрне онытмыйча. Шуңа күрә әйдә эш килештек. Ана теле дип сөйләшәбез киләчәктә. Һәм Ләбиб әйткән шәкәр апуш, һәм менә бу бүрекне киябез. Бу татар бүреке. Рәхмәт сезгә. Тагыр айдагыз. Менә дигән егетләр яңа бар булса кызады. Рәхмәт сез егетләрне смирно бастыгыз хәзер. Шунда менә олуг шәхесләребез, Татарстанның татарларыбызның урынлы булган шәхесләребез белән истәлек фотога төшеп, сәхнәдә басып торуда үзе бер сөенеч, шатлык, горурлык бит ул. Зырахматларыгызга да зур рәхмәт, Рабит абый. Киләсе марафоннарга да сезне көтеп калабыз. Хәмид, әлбәттә, сезгә зур рәхмәт, хөрмәтле актив укучыларыбыз, әдәби марафонның активлары. Рәхмәтегез, сезне залга чакырабыз. Хәмид, менә шушы әдәби марафонда катнашкан һәм инде үзләренең тырыш хезмәтләрен куйган татар әдәбиятының шигъриятын сөйгән менә сез, хөрмәтле дусларыбыз, сезнең өчен чираттагы матур музыкаль бүләгебез. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Айгүл Бариева. Shall we?
дуслар. Иң беренче сезне барыгызны да халыгара туган тел бәйрәме белән котлыйсым килә. Барыгызны һәм әлбәттә инде менә шушы матур бәйрәмне оештыручыларга, шәхсән Раилга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Дөрестән дә бик матур чара, бик кирәкле чара. Бүгенге интернет заманында без көннән-көн сирәк китап укый башладык. Һәм менә бүген бу тук-тулы залны күргәч, китап укучы яшьләребезне күргәч, күңел сөенә. Шәхсән үзем мин Казанда туып үссәм дә, урыс мәктәбендә укысам да, безгә татар теле атнага ике тапкыр керәдер. Һәм әлбәттә инде әтием танылган артист буларак, мин инде сәхнә артында үскәч, Аллага шөкер, ничек булса да туган телемдә сөйләшәм бүгенге көндә. Һәм безнең татар теле укучысы бик тә көчле иде. Мәрхүмә Флюсафа Кавировна Хәмитова, бәлки арагызда аның белүчеләр дә бар. Татарстанның атказаннан укучысы. Һәм инде ул бик күп кенә чаралар үткәрәдер. Ай сайын безнең мәктәптә танылган шәхесләр, артистлар, язучылар, шагыйрьләр буладыр, шулар белән очрашулар үткәрәдер. Һәм шәхсән ул безне һәр вакыт китап укырга өндәй иде. Чөнки китап укыганда гына сез туган телдә матур сөйләшә белерсез, матур дөрес яза белерсез. Һәм орфографик яктан да белемле булырсыз дия иде. Һәм чыннан да ул шулай. Һәм инде бүгенге чарада катнашучыларга барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм әле сәхнә артында күрдем, безнең сабалар беренче урында икән. Котлыйм сезне, чын күңелдән горурланам. Рәхмәт. Һәм рөхсәт итегез, бүген инде мин соңгы арада шигъриятка бик тә тартыла. Һәм рөхсәт итсәгез, бер шигырь сөйләп китәр идем. Үземнең яраткан Әнгам Атнабаевның бер шигыры. Бу дөньяга килү белән сафлык төсен бирәләр. Балаларына тугач юып, ак биләүгә салалар. Бу дөньяда киткәндә дә сафлык төсен бирәләр. Кешеләрне үлгәч юып, ак кәфенгә төрәләр. Ак биләүдән ак кәфенгә кадәр үткән арада бу дөньяны агартам дип кеше күпме карала. Менә шулай. Менә шушындай тормышларны агарта торган, менә шушындай, менә бүген карап торам залда шундый күп аппак, түбәтәйле, калфаклы ханымнар, кызлар утыра. Нәкъ менә аппак яулыклар кигән. Һәм чынлап та аклык, сафлык төсе. Менә шушылай, шушындый безгә кирәкле ак кешеләр белән дөнья тулсын иде күбрәк. Чөнки барыбызда мәңгелеккә килмәдек, яши-яши аңлыйбыз шул. Без мәңгелек түгелләр. Алдагы җырны белүчеләр бардыр арагызда, кушылып җырларсыз дип уйлыйм. Киттек. Гүзәл Мортазин киле. Мәскәүдә яшәүче Фәния Рәхмәтова шигырьләренә. Яши-яши аңлыйбыз шул.
да өзіңізді бірден қолым екеніңізді көрсетейік әлі. Қолымды беріп, қолымды көтерді қаммемізді, қаммемізді. Бірі қанды қолымды көтері, бүтін соңды әрлілі кеттірік. Достар білін, туған білін, бейт қадырлы бақытты. Ешіген дүниялында бүлін қанығы шатлықты. Эксызағын бірлер, қайлар, жылар, мезгілі. Еші, еші, алғы, шу, біз Айгүлләр күп булга шәһәр дәйме. Бер айгүл озатасың, бер айгүл янында басып тора. Әле мен монда сиңлем дә Айгүл күп марадан килде. Әзалда күп Айгүлләр. Күп. Аллаһка шөкер. Нәсәйтендә күп марадан. Фикремне буздым мин инде утады булган инде хәзер. Бер кашында бузылмай. Күп марадан марафончылар орты дидән, әмма ләкин әле күп мара хорагында тагын да алдарак булган районнар бар. Мен күп мараларга әйтергә кирәк әле җитәксенә дә. Қатнашсыннар. Қонеде райынларсың ол, Күкмарадан да олға ұзып кеткен сенің туған яғыннан да. Ол біздің көршідегі Орша хам Мамадуш райынлары, рахым етегі сахнаға. Сен Орша райыны башқаша болдың қадар кешті бөлейді жылай бетеймі. Тұқай райыны беті ол. Рахым етегіз, хам мәгізді да сахнаға шақырамыз. Тұқай райыны хам Мамадуш райынынан келген әдәби марафончыларымыз. Әнді сахнаға. Әнген финалистларына тәбірісігіне, Айгүл, біздің қатын-қыздар көп-көп дейдегіз, дейді. Қатын-қыздар көбірек романтика, лирика шындай, тұрмыштан алынған шындай әсерлеріні яраталар. Қам, енді бі көп еллар алағының тілдерінен түшмейін. Зифа Қадырова деген кіші. Деме қазір сәхнеге. Ел китабы бәйгесі жеңмішісі, «Язмыш сынауы, сағынырсан мен болмам, күтіп ұзан ғымыр, бәхіткей ұл қайдан, сен сіз келген язылар» деген китабларын авторы Зифа Қадырованы шақырабыз. Рәхмет етегіз. Әлі Зифа Қадырова шығы қадырғаштын енді башқа айынларда еріп шыға башладылар мұсын? Рәхмет етегіз, әйдегіз. Сәнмісіз, язушылар, оқушылар. Мен бірінші тапқыр бұл жиында шухатлік шатлықлы бейрем. Мен өзім соңғы вақытларда түбеклерге шыға башладым, ел башында башладым Ульян үлкесіннен, қазір алда тұра Нижний Новгород, хәм Мәскөв.
Менә читтә безнең шул хәтлек күп татарлар яши. Алар шул хәтлек мохтаҗ татар китапларына. Соңгы 6 айда без шул хәтлек күп китап җибәрдек. Менә минем соңгы китабым чыкканнан соң Тирея, ул Якутия булсын, ул Оренбург булсын, ул кайда. Мин һәр вакыт китап салган вакытта кемне дә булса үзебезнең язучыларны кушып салам. Хәзер инде миннекене укып беткәч тире инде башкаларны да салыгыз әле дип сорыйлар. Шуңа күрә китапларны читкә тарату әле менә халык туймаганда же үзебезнең татар авылларында да бик күп җирдә менә Фәүзия Бабайрамованың китапларын сорыйлар, но ул бездә юк ул. Шул ук вакытта башка язучыларны да бик күп сорыйлар. Һәм мин аларны хәлемнән килгәнчә читкә таратам. Ә бу китапларны мин җибәрәсем килә Омскидан килә алмаган безнең татарларга. Рәим белән сөйләшеп, почта аркылы җибәрәбез. Кемнәр теле үзләренең китапларын кушылыгыз, бергә җибәрик. Безнең татар китаплары читкә таралсын. Рәхмәт барыгызга. Хапа читкә китмәгез инде, истәлеккә фотога төшегәле менә Арша, Мамадыш, әдәби марафончылары белән бергәләп. Без бүген Арша районыннан килдек. Һәм инде әлбәттә мин сезгә бүләк итеп Габдулла Тукайның Тәлләхов шигыреннән килдем. Мәлганәт, пышрак, вәйдалган берлә тулган безнең эш. Әллә нинди нашарлыклар, бозыклыклардан гыйбрәт безнең эш. Шаккатабыз кием, зиннәтләргә карап. Җан сатабыз вакыт киемнәргә карап. Кирләнә өстенә рух, һич хозур вижданга юк, ни өчен ошбу җиһанда тәнгә мунча җанга юк. Ни өчен нәкъ Тукайның нәкъ шушы шигырын алып килдем, чөнки Инстаграм челтәрендә карый башлаганнан соң шушы көннәрдә генә мәдәният министры Ирада апай нәкъ шушы шигырны башкарды. Һәм шушы вакытта минем башыма шундый фикер килде. Тукай заманында бәлки җанга мунча булмагандыр, ләкин Раил Мәүлитовичның ярдәме белән бүгенге көндә безнең җанга мунча шушы әдәби марафон. Зур рәхмәт сезгә. Без рәхмәт. Дәвам итәбез, Раил, әйме безнең әле катнашучыларыбыз бихисап күп. Ике генә район булсалар да шундый зал тутырып менделәр, шундый күңелле. Менә безнең әкренләп җитте өлешләргә күчә бара инде безнең. Җитте дигәнең 60-ар катнашучы булган өлешләре җитте миннән. Районнар, әйтә шул районнар сәхнәгә чыгу. Бу районнарда инде тел мәсьәләсе җитте куелган, моңа ихтирам, мөхтәрәм, башка бөтенесе эчтән күңелдән килә торган районнарга күчәбез мәгаен. Менә мин айга шуны күзәтәм. Соңгы вакытларда, ну, гомумән тормышта. Без башта кичкенәдән кичкенә генә берәр күпле шигырьләрне яклыйбыз, әй бит. Анда Тукайны, туган телне, башкасы. Аннары әкренләп әкиятләр укый башлыйбыз. Аннары хикәяләр, аннары повестьлар, романнар укый башлыйбыз. Менә әдәби марафонда да күзәтеп торам. Башта шигырь генә куйган кешеләр булды, аннары хикәяләр укый башладылар. Хәтта безнең 16 яшькә кадәр балалар арасында да романнар укучылар булды шушы әдәби марафон кысаларында. Менә инде әдәби марафонда киләсе марафоннарда, киләчәктә, киләсе елларда шундый җитди әсәрләргә әкренләп безнең халкыбыз күчәр һәм аның карашлары тагын да киңәер дип ышанабыз. Тарихи романнарга, үзебезнең тормыштан алынган шундый җитди романнарга. Ә инде шундый җитди мәсьәләгә килгән чагында ничек инде чираттагы шәхесне чакырмыйсың да? Әлбәттә, сәхнәбез түренә хәзерге минутта татар халкының күренекле сәясәтчесе, язучысы, җәмәгать эшлеклесе, тарих фәннәре кандидаты Фәүзия Әүхәди кызы Бәйрәмовны чакырабыз. Әйдә, сәхнәгә
җиңүчеләр, финалистлар Лениногорск һәм Балтач районы. Рәхим итегез. Әлбәттә, инде шул кызлар Фәүзия ханымны сәхнәдә алкышлап чакырып алыгызлар. Карапынчыларыбыз, ашықтарыз. Хөрмәтле язучылар, җомга көннәре без мөбарәк булсын, эшебезнең ахыры хәерле булсын. Мин бер интервьюдә әйткән идем, мине китап кеше итте дип. Чынлап та бу шулай. Мин сугыш инвалиды баласы Саба районыннан 10 балалы гаиләдә туып үстем, көтү-көтеп үстем. Бер кулымда шыбыркы булса, икенче кулымда китап булды. Менә шушы китап мине ул вакытта бөтен китаплар диярлек Татарчага тәрҗемә ителә иде, дөнья телләреннән, рус теленнән. Шушы китаплар мине зур дөньяга алып чыкты. Әмир Хәниенеки китаплары, Фатих Хисни китаплары үземнең якташым. Шушылар артыннан мин зур дөньяга чыктым. Аннан аңладым, мине генә түгел, безнең милләтебезне дә китап кеше иткән икән. Чөнки безнең милләтебезнең кулында изге китап Коръән булды. Шушы Коръәнне аңлатып бирде муллаларыбыз комментарий шәрифләр белән. Безнең һәр муллабыз шагыйр булды. Кул шәрифләр. Шиһабетдин Марҗанилар галим, Риза Фәхретдиннәр имам да галим дә. Инде шушылар безнең күзләребезне ачтылар. Әлбәттә, без бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ милләт буларак килеп җиттек. Шуңа мең шөкрәнә итик китап ярдәмендә. Әмма ләкин бүгенге көндә, кадерле милләттәшләрем, кадерле халкым, милләтебез бик шомлы хәвефле чорга кереп килә. Бәйрәм булса да мин моны әйтергә мәҗбүрмен. Мең елга беренче тапкыр без милли мәктәпсез чорга керәбез. Ягъни атнасына 2 сәгать татар теле әдәбияты, башка бөтен фәннәр Башка телдә рус телендә ул инде милли мәктәп түгел. Безнең патша заманында да милли мәдрәсәләребез булды, дини мәдрәсәләребез. Безнең хәтта Сталин заманында да үзе безнең татарча укытып яздык. Совет чорында да, менә бу үзгәртеп кыру чорында да без мәктәпле халык идек. Без хәзер бик зур хәвеф алдында торабыз. Милли мәктәпне югалту. Ә милли мәктәпне югалту тагын Бер буыннан, ике буыннан милли әдәбият юкка чыга, язучылар юкка чыга, укучылар юкка чыга, милли мәдәният юкка чыга, театр юкка чыга, журналистика юкка чыга, чөнки язучылар да, укучылар да булмаячак. Бу куркыныч хәл. Мин моны узак еллар аңлаттым, моны җитәкчеләр аңлады дип уйлыйм. Әмма ләкин бездән генә дә тормый, үзегез күреп торасыз. Шуңа күрә бүгенге көндә
һәр ишеккә шытырдатып ябышырга кирәк. Китапка да, мәктәптәргә дә, газета-журналларга да, барысына да ябышырга кирәк. Әмма ләкин мин шуны да әйтәсем килә. Безнең язган китапларыбыз, менә бер ничәсен минем кулымда, ул милләтнең милли үзаңын күтәрергә тиеш. Ул милләтнең горурлыгын арттырырга тиеш. Югыйсә хәзер бит әйтәләр, ни өчен татар мәктәпләре юк? Ата-аналар бирми диләр, укытучылар укытырга теләми диләр безнең Чаллыда. Мин әйтәм, ах, мәйтәм, бу бит минем халкым. Ничек үз теленнән баш тартырга мөмкин? Димәк, мин эшләп җиткермәгәнмен бу халык белән баласын татар мәктәбенә җитәкләп алып барырлык иттереп. Шуңа күрә язучының әсәре, бигрәк тә безнең кебек милли мәктәпсез алып бара торган язучының әсәре, дәүләтсез халыкның әсәре, куллыктагы халыкның әсәрләре иң беренче милли рухны, татарлыкны, ислам әхлагын һәм азатлык көрәшен тасвирларга тиеш. Һәм менә мин шушындый китапларымны алып та килдем бүген, бүгенге көндә. Гүләйзе дигән китабымны бәлки кайсыларыбыз укыгандыр. Мен әйттеләр, Гүләйзә китаплар алып килергә дип. Мин Гүләйзе дигән китабымны менә шушы безнең сеңелебезгә арбада утыра торган балакаем. Сиңа аңа рух көчен бирсен. Нинди авыр елларда да халкыбыз диннән аерылмаган, телдән аерылмаган, рухы сынмаган, сиңа да рух батырлыгы бирсен. Рух дигәннәр тимәсе дигән китабым балалар өчен язылган мажаралы роман. Ул китапка кем төртте икән? Шы иде. Әйтегез, асын кемгә бирергә икән? Менә Нух пәйгамбәр тимәсен балаларга бирәсем килә, күбрәк укыган. Сез үзегез әйтегез әле. Чөнки мин белмим кемгә бирергә. Әйе, Баһадир Шаһ китабын менә мин Лениногорский район, ул минем әбиемнең Мишәр әбиемнең туган районы, Шүтейм, әнинең әнисе. Шуңа күрә үземнең якташларым дип саныйм, Тахир әфәнде Шәмсуаров, Баһадир Шаһ китабы ул шушы якларда укыган, Тайсуган авылында Баһадир Батыр Шаһ хәзрәт, бу китабын бик сөенеп сезгә бирәм. Рәхим итегез. Әмма бу милли малайлар бармы? Малайларга карыйм инде мин. Малайлар тезелеп торды. Менә балакаем байрак сиңа. Тырып тугыз китабы менә 50-нчесе чыгырга тора. Шигырьләрем дә бар. Минем телем. Телне бик кискәндә узган ел шушыны өстәлләргә капланып елап киярлек яздым. Минем телем. Минем телем. Алтын урта теле. Ханнар теле. Хавам, галәм теле, душманнарын кырган Коран теле, дуслар өчен кылган дуга теле, татар теле. Минем телем кара урман теле, татар аты үткән дала теле, бишек җыры күкрәк сөте аша милләтемә сеңгән ана теле, татар теле. Минем телем данлы дастан теле, тарих теле, бөек белем теле, бар җиһанга мәгърифәт тараткан мәктәп теле, изге гыйлем теле, татар теле. Минем телем шанлы Казан теле, бәйсез дәүләт теле, ирек теле. Минем телем бары җиңү теле, тәкъдирдән бирелгән язмыш теле, дөньялыкта мәңгелекнең күзе, татар теле, анам теле, милләт теле. Саптык шуны, әзизләрем, рәхмәт. Фәзия Бәйрәмова. Бездә рәхмәт, Фәзия Бай, дәгә сестәрек әртерек ота. Барыгызга да зур рәхмәт. Һәммәгезгә дә алдагы тормышыгызда уңышлар теләп, һәм китапка булган мәхәббәтегезгә хөрмәт, ихтирам юллап, сезне залга озатабыз. Рәхим итегез. Тотагыз бер минутына, Тахир абый сезгә сүз бирәсе килә. Хөрмәтле
милләттәшләрем, бүген дөньяга сибелгән халкым өчен зур бәйрәм. Без Шыгыр якларыннан, Иногорсктан килдек. Башта марафонны бер кешедән башладык. Бүгенге көндә безнең сафыбызда, сафларда 55 кеше. Бу шик түгел. Һәм без сонатына куйбыз. Безнең өчен иң мөһиме туган телне, әдәбиятны ярату, халкыбызга хезмәт итү. Менә килер алдында гына туган тел бәйрәме дигән шигырь иҗат иттем, шуны әйтәсем килә. Һәр халыкның үз бәйрәме була. Зурлап уздырыла илнеке, бүгенгесе язмыш белән бәйле. Бүгенгесе туган телнеке. Бишек көн бәлки белмисеңдер. Бишекләр өчен ки шырмада, йоклап ятсаң, газиз туган телсез, уянырга мөмкин дөньяда. Әгәр хәтер сайыкмасын дисәң, білу керек еллар исәбен, шума төшін, халык санын алу, киләчәккә сынау икәнен. Милләтеңне өзіліп сөйсәң генә, туған жердә аястан атар. Менә қалам зур горурлық белән ак кагазгә төрткә. Син татар, ата-баба нигезен беләсеңме? Туған жер беләсеңме болгар биләрне? Милләтем дип янар утка кергән Җәлил сыман батыр ирләрне. Өмет белән Туркай карисыңа. Өмет бағлы күрші алишлар, ватаныңны тартып ала кайшак, ойламыйша кылган ялгышлар. Хәр халыкның үз бәйрәме була, зурлап уздырыла илнеке, бүгенгесе язмыш белән бәйле, бүгенгесе туган телнеке. Рәхмәт сезгә. Инде фотоға түштік, барығызға да оңыштар тілейбіз. Келешекте Лениногорсктан 55 кіне түгел, 550, 5500 кіші кетебіз. Райым, қарайымнан 5500 кіші болса, қойсы салға шақырырсың екен әдәби марафонның. Мені үшінді финал бәйрәмін өткәреге. Мені Татнефт арена бар, біздің Қазан арена бар. Егер де керек болса, тоған зор Демәк, әйе, менә безнең киләчәктә планнар зурда. Һәр районнан шулай йөзләп түгел, ә меңләп килергә ясын. Һәм инде иң зур залларыбыз, Татнефть арена залларында шушы матур бәйрәмнәрне үткәрергә ясын. Туган телебез бәйрәмнәрен үткәрергә ясын. Шулай күп булып, зурлап. Дус булып. Һәм инде менә дус булып дигәннәр чираттагы безнең сәхнәдә яңгырыячак матур җырыбыз ул «Дуслар кирәк» дип атала. Сәхнәдә Татарстан дәүләт җыр һәм би ансамбле солисткасы Нәфисә Назарова. Рәхмәт. Әлдә қалды инде хәзер бераз гына тетик музыканы табамыз арабыра. Ярасы мен бераз шығыр сөйлей тұрайын. Музыканы бітірсеңіз, мен бұл музыканы тұтарсаңыз. Бір дәл болмаса өзім бераз шығыр сөйлей, мен ашы паузына. Әнғабат Набаев шығыры білен. Мүмкін бұл музыканы тұтатырға. Әнғабат Набаев шығыры. Музыканы тұтатырға мүмкін бе? Стоп музыка. Бу кешегә һәр чак нидер җитмәй.
Кара икмәк булса, ак җитмей. Шушы биргән чакта аяк җитмей. Җәяу йөргән чакта ат җитмей. Аты булса машинасы җитмей. Ишар өчен ракетасы җитмей. Планетасы җитмей. Күк җитмей. Бу кешегә ифрат күп җитмей. Шул кешегә, ләкин кай чагында башларына кайгы төшепме? Бинахакка гаеп күтәрепме? Ялгызлыктан җанны ишепме? Аппакны да кап-карадай күреп, матурны да ямсыз күргәндә, якты дөнья белән бәхилләшеп, һәләкәтен эзләп йөргәндә, шул юлыннан тартып алыр өчен бу кешегә ифрат аз җитә. Бер җылы сүз, күңел эретерлек наз җите. Рәхмәт. Хәрәкәт итәбез без булган җылы сүзләребез үз телебездә, ана телебездә, туган телебездә яңгыраса, ул икеләтә шатлык һәм җылы хисләр тудыра. Җырыбыз әзерме? Хәзер бер генә секунд сабыр итегез. Әйдәгез инде кул чабып Нәфисә Назарованы яңадан чакырыйк әле сәхнәгә.
әкесе Нәфисә Назарова. Дуслар кирәк дип тикмәгә генә җырламады Айгөл. Безнең Нәфисәбез. Аның сүзләре автор мин инде. Менә бит Раил Гатаулин сүзләре һәм Илдар Харисов киенә язылган җыр булды бу җәмәгат. Дуслар кирәк, шуңа күрә менә шушы җырның авторы Раилгә тагын бер алкышлар килгәде. Аннары менә бер кызык кына сюрприз ясадык без. Хәзер махсус мин бит әнием Актаныш районыннан. Ә инде Актанышта татарлар гына диләр. Ә Актаныштан һаман да әле беренчелеккә менмиләр. Менә шуңа күрә без хәзер 5-нче урыннарны бүләкләгән чагында 5-нче урынны яулаган Апас районы белән бергә Актанышларны да чакырасы килә. Алар менә бу урында басып торуны аңласыннар дип чакырабыз. Рәхмәт әйтәгез. 5-нче урын булып килсеннәр дип менә аларны без 3-нче урын алучы Апаслар янына бергә бер рәткә чакырабыз. Әйдә Апас районыннан чынлап та 70 финалист. Әлеге районнан шунысы сөенечле, әлеге районнан килүчеләрнең күбесе мәктәп укучылары. Бу бит районның киләчәге зур дигән сүз. Афәрин аларга, алкышлыйбыз. Әлбәттә, Актаныш районы әдәби баракчылары белән бер рәттән сез менә сәхнәдә рәхим итегез Актанышлар да, Апаслар. Әйдәгез, узыгыз. Ә инде безнең финалистларыбызның бүләкләргә сәхнәгә чакырабыз. Без инде бергәннән белән төрле чаралар да алып барган бар. Ул бик күпләр өчен танылган язучы, әле тагын да танылып килә. Безнең ул Чаллы шәһәрендә яши Айгөл Әхмәтгалиева. Рәхмәт әйтегез. Рәхмәтегез, балалар алгарак. Менә мондарак килегез, менә урыннар қалды әле. Менә апастар менә карап торды, менә бит балалар сез чыккан чагында шундый каты кул чаптылар. Әйдә сездә алгарак башлагыз әле. Бүген дә апастар да килегез, дә хатта урыннар бар. Рәхмәтегез. Айгыр апагызны Рәхмәт ортага. Хәерле көннәр барыгызга да. Бик кызыгырак килеп чыкты әле бу. Мин үзем Актаныштан һәм былтырларын без Апастан иебезгә кыз алып кайтты. Апас кыдагы е мин. Шуңа күрә үзебезнекеләр тора сәхнәдә дим әле алысты тора. Бая утырганда бер мәзәк искә төште. Мәзәктә түгел, ауылга кайткачтым, әнинең өстәлендә яткан гәзиткә күз салгач, бер кыска гына әйбер укып алган идем. Кем язган булгандыр, кызганычка белмим дә, берәү яза Ират. Заправкада торам дие, һәм чират көткәндә буфетка кирип тиз генә кайнар чәй йотмакчы булдым ди. Күрәм минем алда бер гаишник тора, һәм тагын бер егет тора, мин өченче булып бастым ди. Гаишник белән гаишник үзенә алган инде бутерброд, кофе шиккә киткәндә сдачасын алырга кире килгән. Аның артында торган егет шулай ук шәй алганда 500 тәңкәне кассирга куйган өстәлгә. Теге гаишник үзенең сдачасын да эләктерә ди, шул вакытта теге 500 тәңкәне дә кесәсенә тыгып ята ди. Син нәрсә инде, брат, ди икенчесе, әллә монда хәзер шәй ишкән өчен дә штраф саласыңмы ди. Тегесе гафу үтенә, ой, автомат буенча, брат, ди. Шуның шикелле мин бүген залда йөргәндә карап торам, мин әйтәм, бүген бит инде зал тутырып, меңнәрчә кеше китап белән җиңләнгән кешеләр килде, һәм алар да шул автомат буенчадыр инде. Тегендә дә китап алалар. Китап нәшрияты саткан бөтен почмакта да китап алалар. Кулларында китап, рюкзакларында китап, култык асларында китап. Менә шушы чагыштырып күз алдына килгән иде. Баягы фикерләрне төгәлләп куюым гына. Чынлап та безнең әле Аллага шөкер дибез. Китап укучыларыбыз бар. Очрашуларның кайтып кермибез һәм бу сүзләрнең ялган түгеллеген әледән әле раслап торабыз. Тавадан төшкән китапны, халыкның үз бәгыреннән изелеп төшкән темаларны
шоғылдырған әсерлеріні ютлығып, міне, шүлде суға сусағандай күтіп зорғып тұралар. Шуңа көре, ене қабатлыйбыз. Китап ұқылмайлар бүгін деген сөз кешкіне де дүрісілікке тұрып келмей. Китабы болса, һәм ол китап оқушысының қолына келіп ирше қалса, китапны оқилар. Һәм менә шушы әдәби марафонның инде 10-нчы баскычына менеп җиттүе. Бу сүзләрне тагын бер кат расслый. Менә апасларга мин шул хәтле хөрмәт белән карыйм. Сергея татар теле укытучысы, аның кул астында атлаган сай шушы марафонга ничә бала яшь буын кешесе аяк баса. Шушы игелекле эшкә өлеш керткән һәр кемгә, тамшылап-тамшылап өлеш керткән һәр кемгә, Раил, башында син торасың моның, һәм сиңа ияргән менә меңләгән китап укучыларга, мин үзем кулыма каләм алган язучы буларак, баш иеп рәхмәт әйтер идем. Һәм икенче рәхмәтем китапханәчеләргә. Бүгенге көндә, кая барсам да кабат әйтергән сүзем, китапны, язучыны тоташтырып торучы күпер ул китапханәчеләр. Алланың рәхмәтләре ялсын сезгә. Киләсе марафоннарда безнең менә Мәйдан журналында бая кемнеңдер шундый матур фикер яңгыраган иде. Журналлар буенча да аерымыт керсәт дип. Без моңа 2 куллап түгел, 5 куллап риза. Мәйдан журналыннан да яңа матур әсәрләр белән марафонда катнашсагыз иде. Бүләккә охшитеп китабымны һәм шушы Мәйдан журналын Раисына калдырам әле. Кемгә бирергә лаек дип табасың, шуңа бирерсең. Хәерле булсын барысына, сәламәт бул. Менә нинди идея килде Айгөл карагыз әле. Айгөл, сезгә бит инде апасыннан килен килде, әйе бит. Менә апасыннан килен бөтен актанышчыларны әдәби марафонга алып керсен әле. Инде хәзер матур итеп лайк атуга төшик тә. Аллаһка шөкер, менә бит нинди күп без. Һәм инде сезне залга дәшәбез. Зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Зур рәхмәт айгыр. Бүген сәхнәдә айгырлар, дайгырлар. Айгыр, менә шактый кешедән ишеткән бар инде. Дистейлар, шамасы, Казанда кешеләр укымыйлар, Казанда татарча сөйләшмиләр дип. Ә менә әдәби марафон ул бөтен өсендә юкка чыгарып бара, сөпрәмә китереп, кешеләр укымый диләр, укыйлар. Казан катнашмый диләр, ә Казан шәһәре безнең икенче урын яулый, әдәби марафонда икенче урыннан икенче яктыр дә хасса буйлы. Димәк, инде Казан Россиядагы иң укымышлы шәһәрләрнең берсе. Моның өчен чынлап та кул чабу мәслихәт. Әйдә, 10-нчы марафонда Казаннан 79 кеше катнашты. Миллионлы шәһәр өчен әлбәттә бу аз, бик аз. Киләчәктә бу сан тагы да арттыр дип өметләнәбез. Казаннан катнашучылар санын арттыру өчен Раил, миңа да катнашмый булмаса, хәрше икенче елга була берсә, икенче юлы. Була. Катнашу кирәк, әлбәттә, мин дә катнашам. Һәм инде казанлылар, рәхим итегез, менә апасызлар төшеп бетә алсалар, казанларга менәргә урын була. Казанлыларга менә ул як безнең бушада идегез, казанлылар, сезне сәхнәдә чакырабыз, һәммәгезне. 79 кеше безнең менә марафончы. Менә Казанда апасызга караганда ерагырак инде ул күпме кеше килгән икән, карыйк әле. Әйтте, финалистлар янына икенче дәрәҗәдә шундый урын яулаган Казан халкын котларга Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты, Ганс Христиан Андерсен исемендәге фашистлы диплом иясе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлесе, Татарстан язучылар берлегенең Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты, Абдулла Тугай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фатих Кәрим һәм Каюм Насыр исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинны чакырабыз. Менә бит афәрин, казанлылар бөтенесе дә җыелып килгәннәр. Рәхмәт. Рәхмәт итегез, Роберт афәрин. Кадерле дуслар,
нәрсәдән башлыйм икән? Безнең бөек җырчыбыз Фәридә Пакудашеваның очрашулар вакытында әйтә торган сүзе бар иде. Сез мине бик иркәлисез инде дип. Менә сез дә мине бик иркәлисез инде. Сез мине бозып бетердегез инде. Мин инде хәзер беренче урынга гына ризамын. Әгәр икенче урынга калсам, мин инде бу ел бу мәҗлескә килеп тә тормам дигән идем. Ләкин күрәсез, әле беренчелекне бирмәйбез. Башкалар белән рәттән. Мин әлбәттә монда Раил чакырды. Ул мине бик чакырмас иде. Ләкин сез бар. Ләкин сез бар. Сез аны мәҗбүр иткәнсез. Мен укучының 400-дән ишәсе мине күрергә теләгән шушында. Сез мине бик яратасыз икән. Мине бик яратасыз икән. Китапларымны укыйсыз икән. Бу әлбәттә шагыйр өчен иң зур бәхет. Бүген ана теле көне. Батулла әйтмешли. Ул хаклы әлбәттә. Бүген бәйрәм. Ләкин безнең дөресен әйткәндә, бәйрәм итәргә бик үк сәбәпләребез әллә ни күп түгел. Менә мин кичә бүген үземнең Инстаграмга бер шигыремне куйдым. Туган тел турында, аның язмышы турында. Комментарийларны карап чыктым. Бәйрәм рухы бик сизелми. Тел өчен борчылу, ашыну күбрәк. Әлбәттә аңлашыла. Фәүзия дә әйтеп китте, башка язучы шагыйрьләр дә әйтеп китте. Ну, шушындый язмышлы халык инде без. Шушындый язмышлы телебез. Ләкин ни хикмәт, ничә гасырлар инде телебез һаман яши. Зарланган саен ул бирешергә теләми. Ул шулай булырга тиеш тә. Татар теле сыныккан тел. Төрки телләр арасында иң камил, иң фәнни эшләнгән безнең асыл телебез. Әлбәттә, бүгенге көн ул тел өчен көрәш көне. Телне яклау, телне саклау көне. Аннары шунысында онытмыйк, безнең бит әле тагын бер туган көнебез бар, туган тел көнебез бар. Моннан берничә еллар элек Дәүләт Советы 26 апрельне туган тел көне итеп игълан итте. Ләкин ни гаҗәп, без һаман әле ана шигер бәйрәменнән күтәрә алганыбыз юк. Әлбәттә, шигер бәйрәме Тукай көне ул изге безнең өчен. Ләкин форсат булганда, сәбәп булганда 26 апрель көнен чын мәгънәсендә татар теле көне итеп бөтен мәктәпләрдә, бөтен оешмаларда уздырып булган булыр иде. Ә бүген чынлап та инде бәйрәм, сезнең йөзегезгә карасаң да бәйрәм, күңелләребезгә карасаң да бәйрәм. Монда инде минем бик күп танышларым, укучыларым, дусларым бар. Менә аларның берсен генә әйтеп китәсем килә. Бу сәхнәгә иң беренчеләрдән булып Башкортстаннан Тәнзилә Миңнәхмәтова күтәрелде. Ул Башкортстанда бик билгеле кеше. Ул Башкортстан укытучысы дигән журналда әллә ничә дистә еллар эшли. Татар әдәбиятын, татар телен, татар язучыларын, шагыйрьләрен пропагандалый, халыкка җиткергә тырыша. Ул әле Уфада чыга торган татар теле
дәрестеклерінің авторларының бірсі де. Тәнзіле достым, зор рахмат сіңа, мен шушы біздің бейрамымызда қатнашқан үшін. Аның келуі, демек, Башқұрстанда, Башқұрстан татарлары бар. Олар ку, олар өз туған тілдерінде, ана тілдерінде татарша сөйлешелер, татарша оқиылар, әм мұнасында оқиясақлар. Рахмет, Тәнзіле. Мене шоу, зитер, куп силедим, но наша силедим, не видим. Пайдар Васил. Уртага Васил Зурабертаве, и уртага. Бірінші болып, сізіне сайласынлар. Рахмет, қазанлылар. Қазанлыларға рахмет, Роберт Афендіге рахмет. Хәмдегізіне залға шақырамыз, сайдайыз ұзығыз, ұтырышығыз. Тұп-тұп-тұп, тұрғыз. Қазанлылар есімінен рөлімен чыға бөлек есетісіңіз келе. Хәм бірінші жылы сөз әйтесіңіз келе. Рөлімелікті жи. Бүгінгі жәмғият нәқ біле сізнің кебек шындай халықның ортасында қойнай тұрған, хәм публикадан қорықмай тұрған шәхісләрге мұқтаж, жетекші шәхісләрге мұқтаж. Сізге вертикалі өсеш тілейміз. Сізде жетекші болу үшін бүтін яқшы опцияларда бар. Алқышлар, пожалуйста. Бізге татар халқына шүшінді халықтан қорқмай тұрған, халық білен диалог құра біле тұрған жетекші керек. Біз мұға мұқтаж. Хәм де сізге бөлек етіп, нәшіші кітабына алып келдік. Қазанлылар есімінен бұл 2002 жылда түгәрәк юбилейлары болған біздің республикамыз шәхісләре турында тулы информацион китап. Бұл жетекші кішіге керек нәрсе. Хәм мында язылған бүгін 21 февраль күні жәмәғәт Мөхәммәт Ибраһим улы Әхмәтғалиевнің 100 йыллық түгәрәк юбилейі деп язылған бұл турда бүгін бір сөз де болмады. 1920 жылда туған, һәм 1940 жылда өлген. Демек, ул әле соғышта да өлген. Язушылар союзына бір информация. Һәм дә закладка. Инде бу безнең шундый да зур, шундый да кирәкле мөһим проектка дәүләт тарафыннан игътибар булыр. Һәм зур грант бирелер дигән теләктә калым ниятеннән эшләнә. Без рәхмәт. Һәм дә календарьлар күп булды инде. Бу календарьны мин бүтәннәр алып килмәс дип уйлаган идем, бөтен кеше алып килгән. Мин календарьны шул исәптән алып килдем. Бәлки күбесе килми торгандыр, киләчәктә, якын киләчәктә Рауль Мәүлидовичның 1 мартта туган көне. Көне болашақ. Шыны мәлек етіп шуға айтырға сәләп болсын үшін бұл кейіндар айтылды. Ол ұшылар сізге. Зор рахмет. Мәне бүкей. Қафу етіңіз, есім фамилиңізді айтыңыз әлі тағы бір қат. Дина Ахматова, Дина Пантелеева. Дина Ахматова. Алқышы ғали өзіре, мәне шушы әдәби марафонға өзіңнен оқшалата шындай көп көлемді бүләк үлеш күрткәне үшін, әлі мәне әдәби марафонда мәне оқушыларымыз арасында шында зұр бүләк мәне келешілер болмағандыр. Айгел, анда язып қойған, неге біләйтсе, платежным средством деген. Шыма көре, мармат қырамның кетесі болайынды. Ақ машылды алайсы, енді. Мәне, Дина ханым, хар вағат ол ВКонтакте да, шатта да, мен әртүрлі кеңештерін айтып бара, фантазон бойынша, мансын бұлай ешбірға тағдым етеріз деген башқасы. Шынды кеңештер үшін шылай Дина ханымға рахметімді білдіресім келе. Әйінде, мұнда келгеш шылай оқ, өзімнің біразына болса да файдалы шығышымны еріштіресім келе. Не, біз енді Білім.ру компаниясы, Татар интернет-өмістері фонды программы стап бірінші атташа ойды да түгіл.
программистлар нишләргә программа язала. Безнең ул продукт, программа терминат, сайт булырга мөмкин, приложение, кошымта бирәнде. Менә ничек программалыйсың әлеге программаны? Ул шулай эшли. Әгәр дә мондый эшне башкарсам дип язасың икән, ул мондый эшне башкара. Әгәр шундый эшне башкарсам дип программалыйсың икән, шундый эшне башкара. Сезнең һәр берегездә күпмедер дәрәҗәдә программист бар. Һәр берегезнең үзегезнең нидер программ продукты бар. Укытучыларның ул балалары булырга мөмкин, мәктәп укучылары, китапханәчеләрнең китап укучылары. Әгәр дә ашты пешерәләр икән, аларның ясаган, әзерләгән ашлылары. Төп продукт программалауның ул нәрсә? Сезнең иң төп продуктыгыз ул нәрсә тормыш буена? Ол сез үзегез, сез үзегезне иң беренче рәттә үзегез программалайсыз. Кичкенәдән әлбәттә безне әтиәниләр өйрәтәләр. Улым болай үсәргә кирәк, кызым болай эшләргә кирәк дип. Әлбәттә гасырлар үзгәргән саен, тормыш үзгәргән саен, яңа технологияләр керә, башка шундый үзгәрешләр була, фән үзгәрә алга китә. Һәм безнең элеккеге программалар ул искерә, аларны яңартырга кирәк. Кемнәрдер шушы искек программалар белән яши. Кемгәдер программаны кертә урам. Кемгәдер программаны кертә китап, укытучы. Кемгәдер әтиәнисе. Кемдер тормыш тукмагында ниндидер косякларга бәрелеп, үзен үзе программалый башлый. Менә хәзерге вакытта без программалый алабыз. Миңа татар клавиатурасы кирәкме, татар хәрефләре белән язарга булмаса да ярый дип татар хәрефләре белән язмаган хәерле ирте тиләгән кешеләр бар. Алар аны гадәти дип саныйлар. Һәм кем өчендер бер программа таныш, икенчесе ят булырга мөмкин. Кем өчендер ул хаталы булырга, кемдер дөрес булырга мөмкин. Мәсәлән, без гади генә Word яисә шундый башка текст редакторында берәр текстны язабыз да, аны принтердан җибәрәбез. Карыйбыз, хата киткән. Әгәр без аны тагын бер тапкыр шул принтерга җибәрәбез икән шул килешү, анда шул хата калачак. Тагын җибәрсәк, тагын калачак. Безгә аның исходный код, аның төп кодын үзгәртергә кирәк. Ә кешенең төп коды нәрсә ул? Аның үз аңы. Без ничек карыйбыз үзебезнең тормышыбызга? Шулай була. Акчага безнең караш, милләткә тилгән инде караш. Төкереп карыйбыз икән, ул аңа гадәткә ярашкан, ул төкереп карый, ул аңа ярашкан, ул аны хата дип тә санамый. Әмма мондый чакта кирәк антивирус дигән нәрсә. Менә шундый хаталарны күреп, аларны төзәтә торган. Менә сез дә уйлап карагыз. Тормышыгызда сез үзегезгә үзегез нинди программалар куйдыгыз? Менә монда килгән күбегезнең программалары яхшы. Китап оку, үсеш һәм башкасы. Ә якын тирәгездә балаларыгыз алар нинди программа белән үсә? Якын тирәдәге кешеләр ничек? Әгәр дә сез үзегезгә куясыз икән, программа киләсе әдәби марафонга үзем белән 10 кешене тагын алып киләм дип. Ул вакытта ул булачак, әгәр юк катнашмыйм дисез икән, ул шулай ук катнашмаячак. Сез үзегезгә нинди установка, нинди программа куясыз, тормыш шулай бара. Без реаль тормышта яшәмибез, без үзебезнең фикерләребездә яшибез. Ничек күз алдыйбыз, без шул тормышта яшибез. Шуңа күрә күз алаулар сезнең программагыз яхшы булсын, аның иң яхшы антивирус ул безнең укытучылар, ул безнең остазлар. Менә безнең 300-дән артык мәктәп укучысы катнашты. Сезнең менә дигән укытучыларыгыз, менә дигән остазларыгыз, алар сезгә дөрес программа бирә, дөрес үрнәк күрсәтә дип саныйм. Һәм менә әдәби марафон да күпмедер дәрәҗәдә антивирус булсын, сезгә бу программалар, шушы установкалар үзегезне алга куйган уйларыгызны яңа уйлап, тормышыгызда уңышка ирешергә насыйп булсын. Ә инде хәзер шундый уңышка ирешкән кешеләрне чакырасы килә. Безнең 7 район, хәзер вакытта Айгел кайсы районнары әле, әйдә миңа ярдәм итәргә әле. 7 район бик нык үсеп китте, 2-3 тапкыр. Аның берсе инде Лениногорск районы. Бер аны 5 кеше иде, 55 кешегә әйләнде, 11 тапкыр артты. Аларны безнең үстергән дөрес үзенә программа куйган, шундый максат куйган кешеләребез. Без аларны сәхнәгә чыгып күләтләр идек хәзер. Алар. Әй, алар безнең җиде әйдәманыбыз. Менә алар Савадан,
Ләйсән Рәқипова. Болташтан Шиншиняр ауылынан Зүлфия Галиева. Лениногорскидан Ләйсән Рахманова Шымсуарова. Китрештен Елена Гадаветдинова. Мамадыштан Алсу Спиридонова. Оршадан Рамил Мөхетдинов. Буадан Алина Сәмитова. Рәхмәтегез. Һәммәгезне сәхнә түрендә чакырабыз. Менә нәкъ менә шушы кешеләр үзләренең районнарын күтәрергә, үзләренең районнарда телне күтәрергә дигән шундый максат куйганнар. Һәм аларны шушы сәхнәгә чакырасы килә, һәм шулай сәхнәгә чакырасы килә. Менә бу безнең без яңа термин уйлап таптык. Менә мондый шәхесләр безнең әдәби әйдәманнар булачаклар. Әдәби әйдәман, алып баручы ияртүче. Сезнең каршыгызда әдәби әйдәманнар. Әлеге кешеләрнең безнең тарафтан махсус привилегиялары булачак, өстенлекләре дип әйтик инде. Булса кызлар исән ханым. Нәрсә беләсең башынап та менә бу статус, нинди привилегиялары, нинди өстенлекләре булачак шушы статуска ия булучыларның. Хәзерге вакытта Татар интернетын үстерү фондында бик күп төрле компаниялар бергә хезмәттәшлек итә. Шуңа күрә, әгәр дә бер кая бушлай концертка билет булдымы, кайдыр таган чакыру булдымы, берәр чара булдымы, кайдыр тәкъдим итү булдымы, менә бу шәхесләрне без ышанычлы рәвештә шушы чараларга чакырачакбыз һәм башка шундый өстенлекләр бирәбез, без дә аларны әле уйлап бетеребез. Әмма дә ләкин менә бу әдәби әйләмә булу өчен районда әдәби марафонда катнашучылар саны кимергә тиеш түгел, артырга тиеш, бермә-бер дәрәҗәдә диярлек. Һәм инде бу марафончылар үзләре дә марафонда катнашып, шәхесләрне бик күп ияртып килергә тиешләр. Үзләре артыннан юл күрсәтүче остазлар булырга тиешләр. Әмма дә ләкин бер ягы бар, әгәр дә әдәби әйдәман булганнан соң бер марафонда катнашмый кала икән, ул вакытта аның бу статусы алыначак. Һәм менә Соба районында бүген менә узганда 1 мартта минем туган көндә без сәхнәдә идек, әйме? Бу юлы без Ләйсән Рәкиповна Билалованың туган көнендә сәхнәдә. Сабадан 240 кеше катнашты. Әмма дә ләкин Ләйсән ханымның да үзенең остазы бар. Менә шушы аның остазы Гөсина Пагалимуллинаны сәхнәгә чакырыр идек һәм шушы әйдәманнарга аның белән бергә шушы бүләкләрне тапшырыр идек. Мөмкин булса, рәхмәт итегез Гөсина ханым. Гөсина ханым, Пагалимуллинаны сәхнәгә чакырабыз. Безнең әйдәманнарыбызны бүләкләр өчен. Һәм Айгөл, әйдәгез тагын бер кешене чакырыйк әле. Безнең әле тагын бер статусыбыз бар. Ул иң күп китап укучы мәктәп дигән. Иң күп китап укучы мәктәп дигән шушы исемгә бу юлы апасыныкы түгел, без инде аларга статусны бирдек. Битереш районы 2-нче мәктәбеннән бирегә телибез. Рәхим итегез. Рәхмәт. Бүләкләр менән Гөсинә апайдан сезгә бер-ике сүз. Хатлар алынам. Хөрмәтле безнең язучыларыбыз һәм минем рухи туганнарым. Кызлар. Не күрәсез, без бүген турында сөйләшәбез. Без бик кешеле. Әйдәгез Раил Гатауллиннан үрнәк алып та, без һәр беребез менә алдагы марафоннарда үзебезнең балаларыбызны һәм оныкларыбызны әдәби марафонга тартабыз. Мәле шушы юнәлештә эшләсәк, әгәр дә безнең телебез сакланачак. Телне саклауны үзебезнең өйдән башлайык. Риза мы шуңа кызлар. Безгә үрнәк Раил Мәүлитулла Гаттаулли. Мәсәл шуны беләбез. Ул безне бер татар дөньясын уятты, уятып булган кем бит. Хәзер инде үзе әйтмешле кайберләрне караваттан төшерәсе генә калды да. Қалған балаларымызды һәм оныкларымызды караваттан түшіріп, оларны да алдағы марафондарда біздің білі оныгым һәм менің балаларым басып тұруын тілеймін. Һәр біріңізді. Һәм сізге мен күкірәме қолыма қойып рәхметімді айтам. Һәр марафон сайын менің кітапларымның оқушылар саны артқанын орта бара. Бұл жолы енді мен
250-дан артык кеше санадым. Бул атам язып бара идем битендә. Барыгызга менә Аллаһның иң олы рәхмәтләре ишетсен. Не сурыйсыз шул хыялларыгыз, идеяларыгыз тормыш карсын. Аллаһ рәхмәт беләсез сезгә. Рәхмәт сезгә мен тапшыру өчен. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, татар һәм рус телләрендә законнар текстларының тәңгәлләгән билгеләү комиссиясе рәисе Ратникова Римма Атбас кызын чакырабыз. Римма ханым, рәхмәт әгез. Батыр булу бер тапкыр авыр булса да, батыр булып калу тагын да авыррак диләр. Менә җиңүчеләр, 9-нчы марафонның җиңүчеләре, сабаллар, ихлас күңелдән сезне тәбрик итәм җиңүегез белән. Чынлап та, мондый залларда хыялланган иде инде Раил әфәнде җыелырбыз дип менә насип булды. Бәйрәм белән, бүген бәйрәм сүзләре яңгырый әлбәттә, бәйрәм белән барыгызны. Һәм рәхмәт сүзләре сезгә барыбызга да. Аерым һәрберегезгә һәм башыгызга бергәләп, шулай дип әйтим әле, шуннан да һәрберебездән дә торам бит. Һәм инде Раил Мәүлетович кадәр бик күп матур сүзләр әйтелде. Мин тагын да өстәп китәсем килә әле. Анарга бит бу эшне беркем дә кушмый. Бернинди аның администрациясе дә юк. Тәләп итеп торучы уланы бу матур проектны үзе уйлап тапты һәм үзе тормышка ашырып бара. Бәлки кемнеңдер нишләп соң уларның белән шөгыльләнә дигән фикере дә бардыр инде. Ал бит акчасы да юк. Әле моны уздырыр өчен күпме акча кирәк, үз акчаларын кертеп, кабинетлардан йөреп, шулай аңлатып, шулай җыя торган, шулай җыелып, бу арендаларга түли торган акчалар бит алар. Рәйл әфәнде чынлап та менә ни өчен шөгыльләнә? Чөнки ул татарның улы, чын улы, менә чын барлыкта, чын мәгънәсендә. Һәм ул үзен генә кайгыртмый, ул безне барыбызны кайгырта, барыбызның киләчәген кайгыртып яшәүче кеше. Сезгә мең рәхмәт. Күп мараларны мактадылар, мин күп марада озак еллар яшәгән кеше. Миңа бик тә күңелемә ятышлы инде бу. Бик танык шигырьләрне мактадылар бүген Лениногорскидан. Мен тумышым Лениногорскидан. Бул тимер кызы. Шунда аны сәлам бирәләр. Сезгә дә сәлам кызлар, егетләр. Беренче класска Мамадыш шәһәрендә бардым. Мамадышлар да бик менә кабулдарымы? Әсәбәдә мин 5-нче класста укыган идем, бер сөйләгәнем дә бар иде инде. Моның белән дә горурланам һәм шатланам сезнең өчен, менә җигитләр алдына килеп баскан мен икән. Һәм безнең авыр чорга кергәнебезне дә бик күп сызыклап уздылар инде бүген сәхнәдән. Чынлап та басым көчле. Безнең генә дә тормый, Фәзия ханым шулай диде, чынлап та тормый. Ләкин бу басым булганда без булмады инде, ярар, хәерле булсын дип калсак, ул бер хәл юк, бирешмибез әле. Бердән булабыз, өйрәнәбез, тырышабыз, көрәшәбез дип яшәсәк, җиңеп чыга алырбыз кебек. Бу ел 2020 елны тагын бер зур сынау безнең өчен. Халык саны алыначак, сентябрь аенда башланып китә бу зур һәм мәшәкатьле эш. Һәм аны тагын җан хисап диләр әле тагын бу менә шул переписне инде. Менә чынлап та җаныбыз чын татар булса, безнең саныбызда күп булыр. Һәм кимем әсене дә татарның саны. Һәм менә чынлап та Раил Мәүләч без әле тагын бергәләшеп утырып сөйләшик, уйлашыйк. Бу әдәби марафонны да бәлки бу эшкә ничектер катнаштырып, чөнки безнең бит менә безне яклаучылар безнең белән бер агымда, менә бер ташуда таш агучылар, үп эшләүчеләр бик күп бит без чынлап та. Ул миллион дигән сүз безгә әз әле ул. Без бәлки 10 миллиондыр, бәлки тагын да күбрәктер. Без әле җаннарыбызны
алып сона бетере алмыйбыз. Сезне тагын бер кат кутлыйм. Сезне барыгызна да рахмәтләр сезгә. Тагын-тагын әле 3 тапкыр уздырам ди Раил Мәмлетчәйтә бу елда. Ул чынында 21 көнен бик кыска гына чөрендә аны туктатып та туктатырга да ярамый, чөнки бер туктасаннар югала башлый ул. Менә шушы тизлек белән тагын да матуррак, тагын да күбрәк әле ниндидер яңа конкурслар уйлап табып яшәтергә кирәк бу адәми монофонны. Бездән барыбыздан үзебездән тора, үзебезне үзебез саклыйк. Рәхмәт сезгә. Әйдәгез, кызлар, алып чыгыгыз, зинһар өчен безнең кубокны. Бүген туган көн уңаеннан сабадан инде беркем дә килмәде, туган көн белән бүләп Ләйсән ханымга бирегә дип рәхмәт итегез. Сезгә туры килеп сайлаганмы икән кубокны, әйме? Яшәсте. Милләттәшләрем, менә бүген бик матур бәйрәмдә без сезнең белән җыйналабыз. Халыкара туган тел көне. Әдәби марафонның 10-нчысы. Инде бу безнең бердәмлегебез, бергә булуыбыз турында сөйли торган тагын бер дәлил дип уйлыйм мин моны. Һәм инде озын сүзнең кыскасы, рай, менә шушы проектның башында торып, шул кадәр милләтебез өчен буш сүз түгел, ә менә кирәкле файдалы хезмәтегез өчен сезгә зур рәхмәт. Дөрес, бүген бик кирәсе килеп тә районыбыздан бик күп кеше килә алмады, чөнки сессия кунаклар шундый күп килә. Җитәкчеләребез исеменә сезгә олы тирән рәхмәт хисләребезне белдереп, кичкенә генә рәхмәт хатын тапшырасым килә. Һәм инде берничә юлын гына укып китәсем килә. Хөрмәтле Раил Мәүлетулла, сез милләтебезнең асыл улы, телебезнең үстерү юнәлешендә гаять зур хезмәт куючы танылган шәхес. Ирешкән уңышларыгыз, күп еллык фидакар хезмәтегез, милләтебез өчен бар күңлегезне, сәләтегезне биреп эшләү нәтиҗәсе. Татар телен саклау буенча куелган зур хезмәтегез, гасырлар дәвамында тупланган әдәби хәзинәне саклавыгыз, аны башкалар күңеленә җиткерә алуыгыз өчен рәхмәт сезгә. Әдәби марафон бүтән татар дөньясын берләштерде. Татар китабын яңа дәрәҗәгә күтәрде, халыкка танытты. Без ышанабыз. Сезнең гел югарыга омтылуыгыз, зирәк акылыгыз киләчәктә дә яңа үрләр яуларга ярдәм итә. Китап укучылар күңелендә туган телгә сөю тәрбияләүегез, аларның фикерләү сәләтен, иҗади активлыгын камилләштерүгә керткән өлешегез өчен сезгә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Ирешкән уңышларыгыз сезгә бетмәс көч, ышаныч һәм яңа үрләр яулау өчен илһам алып килсен. Барлык планнарыгыз, матур фикерләрегез, кызыклы иҗади проектларыгыз тормышка ашсын. Менә районыбыз җитәкчелегенә кичкенә генә рәхмәт хатын. Барыгызның да рәхмәт һәм тирән ихтирам сезләр әйтеп, бергә кабул итеп алыгыз. Һәм инде милләтебез бер кайчанда бәйрәмгә буш кул белән йөрмәгән инде, менә кунакчыл Сине бабыз кулыннан шушы тәмле ризыкларны да кабул итеп алыгыз. Һәм хөрмәтле әдәби марафончылар, марафон ул безне берләштерде, дуслаштырды. Ул безгә канатлар куйды. Әгәр дә инде әдәби марафон номасы тәмамланды дип күңелсезләнеп утырасыз икән, Сабада без яңадан Татар ТАССР-ның 100 еллыгына, районыбызны оешуга 90 ел толуга багышлап, Бейджиңнең 75 еллыгына багышлап, бик матур әдәби марафон башлыйбыз. Ул безнең 1 марттан башлана, 100 еллыкка 100 китап дип атала. Безнең бөек галимнәребез, әдәби тәнкыйтьчеләребез сөзегән 100 китап исемлеге бар, татар халкы укырга тиешле. Без шушы 100 китапны яңадан үзе безнең районыбыздан чыккан һәм инде сез бик яратып укый торган язучыларның барлык әсәрләрен куштык та без халкыбызга тәкъдим иттек.
Менә шушы китапларны укып, безнең әдәби марафонда катнашырга телисез икән, без сезне үзебездә дә шушындый зур бәйрәмдә көтәчәкбез Алла берсә. Бу 1 марттан башлана, әйдәгез бергә булыйк, бердәм булыйк. 100 еллыкка 100 китаплы гына түгел, ә 1000 китап укырга лаеклы һәм сәләтле халыкбыз. Бик зур рәхмәт. Минем күптән түгел иң зур сер дигән шигырь китабым чыккан иде. Менә мосы безнең команда әдәби марафончыларның шушы нәкъ 10-нчы юбилеена чыкты. Тагын бер зур сер аның тышлыгында язылган ничек инде китап укымыйлар дип язган аның авторы Ләйсән Рәкыпова Билалова. Соба районыннан 240 кеше ничек әдәби марафонда катнашу сере язылган монда. Шуңа күрә менә тормышыбызны үз кулларына алырга кирәк дигән минем дә мәкаләләр бар һәм балаларның сезнең иҗатларыгыз барсын барсын менә шуны тупларга тырыштык һәм бик файдалы журнал «Квартал Сайен» чыга торган журнал булыр дип өметләнәбез. Рима басына сезгә менә шушы журналны бүләк итеп тапшырыр идем. Әле халык исәбе алынмаган, ничә миллион татар икәнен белмибез, шуңа күрә миллионның алдына сан куелмады, миллион татар дип кенә куйдык. Әнде көз айында чебешләрне санарга һәм татарларның бик күп миллион икәнен күрергә насыйп булсын. Һәм әдәби марафон моңа булышсын. Зур рәхмәт сезгә. Барыгызга зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, узган елны менә әдәби марафон өчен махсус кимын язылган иде бит. Сез ул кимынны беләсез. Һәм менә безнең тәкъдим, әйтәгез менә шушы матур, зур бәйрәмебезне түгәрәкләр алдыннан шушы үзебезнең көчле матур гимнабызны бергәләп багышкарыйк дигән тәкъдим. Һәм инде гимнның сүзләре бу юлы экраннарда да бар, журналларда бар. Рәхәтләнеп бергә матур дип башкарыйк. Гимнның музыкасын көтәбез. Бизнең җырчыларыбыз да сәхнәгә чыга булар. Китап алында мин байлыгына тенне сыкланам. Китапта бит бөтен тормыш сыйган. Бөтен дөнья анда тупланган кулларыма китап алып укыйм шуннан ләззәт кирәк нәрсә бар мин әдәби марафончы бүген яшәсеннәр мәңге китаплар сырчылар Ләйсән Нәфисә сез кайда китап укулары сихәт бирә тәнгә күңелгә яхшы гадәт сеңеп калды миңа китап укыйм менә бүгендә кулларыма китап алып укыйм шуннан ләззәт кирәк нәрсә бар мин әдәби марафончы бүген телефонлардагы лампочкаларны калдырам икән. Oh,
яшәсеннәр, китаплар яшәсен, китап укучылар һәм язучылар. Рәхмәт сезгә. Бергә булыйк, бергә булыйк. Татар телен үзебезнең китапларыбыз аша, үзебезнең әдәбиятыбыз, сәнгатебез, шигъриятебез аша балаларыбызга җиткерик. Бергә булыйк. Тагын күрешүләр насып булсын. Булсын һәм дә ширатта алдагы очрашуларда бик күп булырга язсын безгә. Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.